Казан сөйлей. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәр буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Гарифулла, Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан, Роза Ибраһимова, Хәниф, Гата Нуруллин, Хәмид, Нури Сафин, Хәлил, Әнәс Галиуллин, Хәлим, Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия, Сания Исмәгыйлова, Сәрия, Исламия Мәхмүтова, Фәрдия, Кәримә Нуруллина, Флорид, Земфир Дасаева, Нуръәхмәт, Фәридун Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Рауил Тумашев куйган. Sen kelib bitgan qort menim nervimda o'ynama, yemi? Qizib ketsam, soqolingdan qo'rqibman. Әллә qortaygan sayin aqling jingilaya borami? Ni dashmisin? Сөйләйдә, сөйлә. Мен сөйләнеп кенә калмам. Трактор китертермен дә вашт бу сайыскан янны. Нигез ташлагында таба алмас. Сенең кәем үз атаңның нигезен җимер. Мен үз нигеземне нишләтергә синнән шәбрәк беләм. Соң аңласың, Гарифулла абзый, җаным, өстегезгә ишелеп шәгит. Үзеңне кызганмасаң, Гөлҗиһан апа турында уйла. Соң 70-тән узган яшендә син шушындый көлдери кушта яшәргә тиешме, җә? Сиңа фатир сорап барганым юк бит, нәрсә өчен атың әле? Честно әйткәндә, кире беткән абзый, минем өчен кая яшәсәң дә барбыр. Ник шунда землянка казып кермисең? Миңа нәрәт бирелгән. Председатель комитетия кайчан Гарифулла абзый өенә тотынасың инде дип. Әйтерсең мин гаепле. Менә үземдә килеп сөйләшеп карасың юк. Сөйләшеп, пычагым майтар алыр идеме? Конечно, майтарысың синең белән. Кешенең яхшылыгын белә торган картмыни син? Аның өчен тырышалар. Уракка төшкә тешләп бетергә кирәк. Менә бит. Бөтен әйбер бергә тупланган. Барысы да бар. Бүрегесенә гәтте шунда ята. Ул түбә калайын. Ник урамда аунатып яткырасың? Күгәреп беткәнен китәсеңмени? Күгәрсәни, мин алып кайтмадым бит. Шул. Артыннан үзең йөрмәгәч, сиңа нәрсә? Дарбага килгәч. Артыннан үзең йөрсәң, белергә син аны. Крәстиян түгел син, беләсеңме? Крәстиян каны юк синдә. Бар әле, бар әле, чыгып кит әле, бар. Авырып та торам, бар. Кара әле. Кайсы битләп куйган бу капканы? Син әйтәм. Нишләп бикләнешеп утырасыз? Тагын кирләнә башлады Гөлҗиһан апа. Аягын терәп каршы тора. Салдырмыйм яңа ит кирәкмәс булып тора әле ди.
Аның шул булыр инде. Сен Тагын нәрсә булды? татарға тылмаш кирәкме? Менә дигән үй салып бирәбез бит үзегезгә. Алты пышмаклы, урыс капкалы. Минем түбәтәй иске капкадан да бек иркен йөри. Киреләнмә, Гарифулла. Тузган бит, узга барган кеше көле. Узган барганның көлгәнен карап йөргәнче бар. Бар самавырыңны куй, бар. Нәрсә дип әйтим инде мин хәзер бер сезгә тиеп. Үзең барып сөйләш дип әйтиммени? Йөрмәсен, машина көпчәге туздырып. Теләсәгез нишләгез, ник шунда шуқынып китмисез болай да эшем буеннан. Бригадирлыктан алып ыргытсалар ыргытарлар, икенче аягымны атлап керәсем юк. Син нәрсә, атбакат булдың мәллә? Ирләр сөйләшкәндә кысылып маташасың. Синнән башка сөйләшә белмиләр дия. Кит инде, кит. Картайган көнеңдә саларга ризалык биргән идеңез. Инде нәрсә килеп чыкты? Хәзер ни ошамый? Менә шул синең аркаңда. Менә шундый хәлгә килеп төштек. Имеш аңа такта белән генә ярамый, кагай белән яптыра. Япсаны, бар иш халайым. Бар шул, бар. Hey, син нәрсә беләсең? Сен генә күп беләсең инде. Нәрсә ул тагын? Телеграмнар суктың малайларга. Бөтен урам шаулый. Гарифулла карт малайларына тизрәк кайтыгыз, авырып ятам дип телеграм суткан диләр. Авырткан җирең юклабаса. Каян беләсең? Тикшереп карадың мәллә? 50 ел торабыз, Аллага шөкер. Әйткән юк. 51-сендә тотармын да үлеп куярмын. Калай башлы ис алдырып, рәхәтләнеп үзең генә яшәрсең. Авызыңнан җил алсын. Синең белән әрпләшкән мин җүләр. Ул малайларны кайтартып нишләмәкче буласың? Күпне белсәң тиз картаерсың, карчык. Әйдә, чәеңне әзерлә. Әйдә. Самаварың сайрат, чәеңне кайнат, китер коймагың майлы. Сабый, шыл тиле, акылын аңламассың кірәлі дә шығалы. Ашыгам Гөлшан апа, сиңа су кидергәнем тиз генә бушатып бирәле. Мәшәкатьләнеп йөрисең шунда, кызым. Үз эшең муеннан. Гарифулла абзаңда рөхсәт итми. Кая югалтың, каршы? Каясың син? Исәнсез Гарифулла абзый. О, саугынамы кызым? Әйбәтме саугынамы? Карчык нигә өйгә чакырмыйсың кызны? Мин ашыгам Гөлшан апа. Ашыкма кызым. Хәзер, бер генә минут хәзер. Әйдә Гөлшан апа. Күргән сайын сорарга уялып йөрим, кызым. Язамысың сиңа Хәлим? Нәрсәләр дип яза? Уялма, кызым, уялма. Аның ни уяты бар? Ниләр яза? Яза инде шунда. Диссертациясын якларга әзерләнә. Берегез анда, берегез монда. Никахлашыр чагызда җиткән. Шул турда язамы? Мәле кызым, мәле алмалар эшең югында кимерелсен. Юк, рәхмәт. Я, биргәндә алалар. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә. Ярый, мин киттем. Үзеңә рәхмәт. Хош, малакаем, хош. Эй, балам. Зимагор. Алма кебек кызны күрәләтә торып картайта биде. Бер пумала башка башын бәйләп куяр, шул булыр әле. Хат яза ди. Хатны кычаклап ятып булмый бит. Ходаем. Кит бер якка. Рәтле башка сүзең юк. Бурсуга төшкәннәрдер инде җан кисәкләрен. Телеграмнарны алганнардыр да, кайгыга салышканнардыр. Аталары монда авызын ярып йөри. Инде алар өчен аз нужа чикмәдем. Кайтып төшсәләр, ни йөзең белән күренерсең икән 40 алдар. Карап карарбыз, алар ни йөзләр белән күренерләр икән. Гарифулла бабай, сезгә телеграмма. Хәзер, телеграммы. Карчык. Мәле, бар. Тиз бул, күзлекне алып чыгар, күзлекне.
Бар инде бар, төпчүнүп турма бар, тиз бул. Кайсыны? Төпчүнүп турма инде. Кая? Бер әле үзең генә укып бир. Синең грамота җитәмени аңар. Ходаем. Караны, Профессор диярсең. бултый күрмә, бултама. Двадцатого придим Ханиф. Ипләгрәк каралы Ханиф дигәнме? Менә бит инде. Кая. Каралатасы? 20 дигәч. Бүген була түгелме соң ул? Бүген шул, бүген 20-се. Ханифләр кайтып килә семьясы белән. Менә трамага ичмасам. Кисәкләрем. Я, җибемә, кайткач та өлгерерсең әле. Атык каймагың бармы соң? Нә көлке. Нишләп булмасын? Карала Гарифулла. Кайсы тавыкны тотый икән? Әллә каршы алырга барасыңмы? Нур Әхмәт ерак китмәгәндер. Аптырама, Пристинда машина бетмәгән, тыс-пыс чауып кына торалар. Бар әле, бар, пычакны алып чык әле, киштәгә кыстыргандыр, бар. Хәзер. Менә малай ичмасам, иң беренче булып игелә. Менә малай. Алды. Бакча артында казыналардыр, бакча артында. Бар әле, барчы. Чыннан да Ханиф атка утырып йөргә яратайды бит, Мәлек, син тавыгыңны тотатыр, мин хәзер бригадирны тотам. Хәзер. Хамид, чемоданды алып керәсе иде. Өлгерербез. Машинаның ачкычын алдыңмы, бала-чага шаярмасын. Үземдә. Әйдә керик. Бәй! Хамид балам, син түгелме соң бу? Балам. Килемдә. Исәнме килем? Исән саглап кайттыңызмы? Әткәйнең хәле ничек? Йөрү шунда. Әле ат сұрарға дип бригадир атынан киткән иде. Ханифтан телеграмма килеп төште дә, Ханифтан. Әткәй авыру килеш? Сөйләмә дә инде киленкәем. Әйтергә дә оят. Әдәм көлкесенә калып бетән дә инде шуның аркасында. Әйттем мин аңарга, әйттем. Тыңламагач тыңламый. Хамид, бар, ул була күрмәсен. Нәрсә булсын аңа киленкәем? Нәрсә булсын? Убырташы кебек тәгәрәп йөри. Әстәгъфирулла. Авыртмаган килеш, сезгә телеграммалар сугып, сезне бик кайгырыштыгызмы? Әткәй авырмыймыни? Аллага шөкер, улым. Атагыз сау-сәламәт. Тик бу арада әллә нишләде. Сөмсере кыйлып йөри. Тукта, ерак китеп өлгермәгәндер, алып кайтыйм. Хәзер. Килен, улым, барыгыз бакчага, юына торыгыз. Мин хәзер сезне сагынышымда. Син берәр нәрсә аңлыйсыңмы бүле? Юк. Картлаш сираттагы комедиясын күрсәтергә җыйнагырысы. Әйттем бит мин сиңа. Башта шалтыратып белергә кирәк иде. Әйдә. Ипләп кенә. Әйдә, җавабыңны үзең бир. Әйдә. Нихал, шәп кайтып җиттең, улым. Сау гынамы килен? Исәнмәткәй. Бу икырында синең машинамы? Ханифләр кайтып киләде, илдертеп кенә барып алып гәлә. Муктали син. Әзгә сул шалга ирек бир, яңа кайтып керделәр. Ханифләр Пристин саклап ятсыңмы инде? Әйдә, улым, әйдә. Ат булды. Кем кашаларга бара? Саумы, Хамид дус. Исәнмесез? Нур Әхмәт, ат кирәкмәс булды инде. Хамид машина белән генә. Ханифны? Что сез?
Хәлиф өтме қашамасқасын, егет Хамид дос. Алайса, мен хәзір бір малай тағам. Жер кеттірілер. Көрасың ана. Ахмет малай кетерге 3 күн ат іздеп жүрген еді. Ай. Нешексің? Телеграм бойынша қойттыңыз ма? Шуның бойынша шу. Аптырап қалдыңыз ма? Аптыраудан бигірек құрықтық. Зор кеңешмені қалдырып ашықтым. Қорықма, кеңешмәңнің бірсі бітсе екіншісі бола ол. Сен болмағаннан тоқталып тұрмас. Дүния әйленіп тұра дейсің бет. Қоршық, несі аптырап қалдыңыз? Әйде, келінні үйге алып кір, үйге. Үйде балам, үйде, келін, үйде. Сенің бұл үйіне кірге де қорқыныш. Қорықсаң, машинаңда ұйықларсың. Ай. Қоян электрдің, Ғарифулла малайлардан оңды деп сөйлерге ауыл халқына тағын 1 айға жетер еді. Сені баштағыла тендеткей. Тағын нәрсе ойлап шығардың. Мен ойлап шығарған нәрсе түгіл. Сен кеңешмемні қалдырып ашықтым дейсің ме? Мұнда сенің кеңешмеден бетәррек ішлер бар бетәлі. Міне барығызны жиып, бір сөйлешіп алайын дедім. Ауырмағанымны білсең, қайтмаған болдыр едің мені? Мен бір шарт деп жүрмейм. Олам, сен де енді ішіңнен зарлансаң, телефонда сөйлешіп отыруда болды ма іш? Сенің ішіңне бүтен нәрсе бит. Не шықсаң, министр болдың ма, әлі хамандашып урын басып отырасың ма? Сеңа күлкі, әлі недар ойлап шығарасың да? Пошынма, екінші тапқыр қайтмассың. Өлгенде де Хамидті мәшақатлы мәгіз деп айтып өлермін. Сен андам не мәселетке? Егер, бұл моншағымен қойсан сөтіп ташлысың? Монша деп күлме ағайыны, шында тоғы үстің бет. Мені мистәлі кетіп сақлысың мұны? Сеннен башқа да 3 малайым бар бет әлі. Неге сүтмейсің дейсің ме? Міне жиналып біттігіз, сөйлешер біз. Айда, алма бақшаларын қарап кірген. Көптеннен қайтқаның жоқ бет. Алма ағаштары үлгеріп жетті. Болды Ғарифулла бізей. Шаптылар. Ей, Хамид, қайталар дегеш, қуанғанымды білсен. Бірге тозан тоздырып өскенде. Тозан дегеннен Хамид достың машинасы тозанға батқан. Хатынлар қайтып үйдірді олай ма? Шәрік еттірілер. Машинай барға, машинаның қожасы бар бет. Хатынлар отырып берме бет аңа. Ну, қызықта кішсен Ғарифулла бізей. Мен бет дұрыс еті. Міне шылайынды. Еш жайымнан тұрып болды. Үй салып берек дедік. Башта келішті. Риза болды. Материалларын жидық, тұпладық. Аннан кейінет шығымай баштады. Нәрсе болды дейм? Әйтмей, өзім білем дейм. Өзіңіне яшайтырған заман түгіл бұл Ғарифулла бізей. Қазіргісі заманда кішіге дос әм туған. Үйі бет Хамид туған. Председатель районға кеткен еді Хамид туған. Ол да бек қайғырта. Ғарифулла бізей мәселесінде. Районнан да гүл сұрашып, шалтыратып құратырлар. Хүрмет етелер Ғарифулла. Тоқта ененім, тоқта. Олым біле сөйлешуге ерік берінді. Сөйлешіңіз Ғарифулла бізей, сөйлешіңіз. Ол бұл керек болса Ғарифулла бізей, Гүлжихан апаны жібересің. Председательге айтып қоярмын. Ярый, сау болып тұрғысы. Пока. Ғарифулла бізей, келемін. Тауықларыңны әрәмейтме. Жырлап емірқа сала тұрған уақытлары. Әмәлләріміз. Ауылға ишан келген, дұғасын алып қалыға керек діләні де әлік. Айда, ұз бақшаға, ұз. Әлі енді бақша қапқасына сыймай башлағансың. Кейін әйтірге тұрып келір бейті, Мәлі шол күрәкін тұталы. Тек тұрғаншы бір аз пайдан тияр тұт. Сенлер сәткен, шуның есе шақырдың мұны? Айда. Не болды келін? Иде бір көңкей. Шібен кіріп беймазалы, тәрәзелеріне еуіп қойған едік шол. Келін, бар бақсаға. Ондай бәт. Хамитлерінде дауысы шыннан естілі бұғай.
бар. İsen. Әнкәй жаным, мен шул кадәр кайгырдым. Телеграмны кулыма алуга йөрәкләрем üzülеп төшкәндәй булды. Әткәйнең хәле ничек, теле бармы? Телеграмны бит соңгы чиккә җиткәч кенә сугалар. Больницага алып киттеләрме? Өйдә генә ятамы? Бакчада аяктан ук яздым моны. Тынычлан. Туктале. Килен, ние? Üzgelenme. Atağız isen sağ. Sağ selamet. Telegram. Ansın, үзеннән сораштырыгыз. Мин бер нәрсә белмим. Хәмитләр дә кайттылар, Хәнифләр дә кайтып киләди. Белмим. Телеграның шул булыр инде. Көчле булмас. Берәр төрле мөгез чыгармаса тамагыннан аш үтми башлый. Менә әкәм, моның ише хәлне беренче мәртәбә күрүем. Мин шундый кайгырдым, әнкәй, Безнең яндагы йортта бер кашык тора. Шуңарга садака кертеп бирдем. Хәлил бит ул уйлап та карамый. Мин әйтәм, срочно телеграмма бирик Хәмит абыйларга. Яхшы врачлар алып кайтсын дим. Әнкәй жаным, Хәлил бит ул пушмасчан. Бөтенесенә үзем чаптым. Самолетына билетын алдым. Бераз гына да авырмыймынысың, ичмасам. Юкла инде. Әнә, бакчада Хәмитләр белән йөри. Юрибезне юатырышың гына әйтәсеңдер син, әнкәй. Үләм, Ходаем, тәки дөрес икән. Мин тагын ачуланма инде, әнкәй. Сезгә күчтәнәшләр алырга да өлгермәдек. Нинди күчтәнәш ул киленкәем? Үзегез борчылганда җиткән. Тыңламый бит, әйткәнне тыңламый. Әнкәй, әткәйнең авырмавы бигрәк тә әйбәт булган әле. Рәхәтләнеп курак булып китәрбез ичмасам. Ату Хәлил мине бер куяда алып бармый. Тәмам икышып булып беттем инде. Ай, Хәмит абый ничек тазарган. Югары урында эшләгәне әллә каян күренеп тора. Гүзәл япа да әйбәт кенә күренә. Аллага шөкер килен. Әнкәй, ул капка төбендәге машина Хәмит абыйның үзенеке микән соң? Сораштырып өлгермәдем шул әле килен. Үзенекедер ул, әнкәй, үзенеке булмыйча ни. Ул бит безнең кебек кенә түгел. Әнкәй, нишлибез? Суыбыз бармы? Бар, килен, бар, Аллага шөкер. Кара син аны. Сиңа дип алып куйган шәльяулыгым бар иде, әнкәй, шуны гына да алып кайта алмадым ичмасам. Әнкәй, минем тисем итеп ябынырсың ярыймы? Әнкәй җаным, бер генә дә картаймыйсың, шиберләнгәннән барасың. Менә бүген тот та кияүгә бир. Әнкәй, бу өегезне кашан эшләтә башлыйсыз инде? Тотынырга дип тора идек тә, менә атагыз ашыкмый әле ди. Кирәкмәс ди. Сабыр итик ди. Нәрсә сабыр итәргә? Хәзерге заманда мондый өйдә яшәү. Хәмит абый шундый зурында эшләп торып. Әнкәй, кирешле күреп калдым. Койма янында түбә карайлары өелеп тора бит. Ишек алдына ташып куярга кирәк. Кешенең яхшысы яманы бар дигәндәй. Хәмитләр кайтып килә, Хәмитләр. Килен, Кайтып килә. Ай, Исәнмени. Саулма. Сәйдә синамы. Саулма.
Балалар. Сен айта, нишләп чыгып киттең? Аларның кыланышын әдәм аңлый торган түгел. Әйдә, рәхәтләнеп тимерсеннәр. Кил әле монда. Вакытым юк. Шәй ясап шәтәрә кирәк. Асарларда эчәрләр. Кил, утыр. Я? Нәрсә бар? Бер нәрсә дә юк. Сен ни, алар алдында бик торма әле. Карап торам да авызың кулагыңа җиткән. Җитсә, тулы малайларым. Берсеннән-берсе. Беләм. Дүртесенә 4 тинлек акыллары юк. Җин зимагу. Син генә әйбәт инде. Әйбәт шул. Әйбәт булмасам, төн уртасында ияреп кашып чыгып китмәгән булыр идең. Малайларың да үзеңә охшаганнар. Аталар йортыннан кашып киттеләр. Мин югында нәрсә сөйләштеләр, ишетмәдеңме? Синең тилелеңнән көләләр. Нигә чакыртты икән дип аптырыйлар. Аптырарлар шул. Аптырамыйча, әллә кайлардан чабышып кайттылар. Кайтсалар, аталары үлмәгән икән, кайтулары әрәмгә киткән. Менә киреп бер тузлырсам аптырамаслар. Карале. Арифулла, Нурахмәт әйтә, тавыклар алып кайт ди. Нишләргә икән? Тагын үзебезнекеләрне суйсак, бик күпкә китә. Аяңны атлыйсы булма. Нечелник күрсәләр күзләре кая. Бak, өйгә кереп күз кулак бул әле. Ара кешеп, өйнең ямын җибәреп утырмасыннар ба. Әйдә инде үзеңдә. Бераз гына ял иттем әле. Әллә нишләп тал чыгып киттем. Бабай, Нәрсә бар ул? сине чакыралар. Чакырмасларла. Чакыралар бит. Бар, озакка бик керәм бар. Син монда утырасың, бабай, нишләп? Төнне саклыйм. Урлыйлар да. Урлаулары да бар шул. Җәйге төн бик кадерле була улым. Бу нинди таш, бабай, который син утырасың? Нигез ташы? А зачем? Тагын телеңне онытып кайткансың. Әле 2 ел гына бит өйрәтеп җибәргәнемә. Сибирдә син юк. Әтиең бар. Аларга все равно. Жарауна түгел, улым. Син әйбәт малай икәнсең, икесен бергә бутамый сине. Бу таш чепуха. Вот Уралда ул ташлар. Как сезнең ни? Алып кайталар аны берәрсен. Чудак син, бабай. Бабай, син өйрәткән җырларны мин онытмадым. Беләм. Яле, берәрсен әйттереп карале. Эй, иляля, иләнәсем киләлә. Иләнәсем килгән егет, кәҗә сатып иләнә. Йөгереп чыктым урамга, тибеп очтым әтәшне. Ник типмәскә ул әтәшне, урлап киткән кәпәшне. Әни миңа җырлатмый, ярамый ди. Яли җыр турында нәрсә белә ул? Без икәү йоклыйбыз, да, бабай? Син булганда кем белән йоклыйм инде, улым? Печән өстендә, да? Печәнлектә. Син тагын җырлар өйрәтерсең. Әнием кушмый дисең шул, улым. Ул монда юк бит. Әти әйтте нигә? Үзең генә иркенләп кайтырсың диде. Ашыгыч диде. Мин калмадым. Бабай авырый дигәч, разве мин кайтмыйм? Әйе бит, бабай. Син, бабай, телеграмма бирдең. Мине сагынып, да? Мин потому что син ахшаган, бабай. Бабай, өйдә инде йокларга. Хәзер? Йокларга барыйк. Хәзер әбиең урын җәйсен, хәзер. Кояш бар чакта ук җәйде инде ул. Әйдә инде, бабай. Ато кояш чыга да. Әкият тә сөйли алмый каласың. Эшкә дип ашыгасың. Әйдә, бабай, әйдә. Йөгереп чыктым
чыктым урамга, тибеп йыктым. Үгезне. Ник типмәскә ул үгезне? Сезгә язды дип безне. Әнекәш. Әйдә. Кил әле. Сиңа да күңелсездер. Сөйләшәләр дә чәй ичәләр. Шәп нәрсә бу? Чистайда эшләнгән чистарак була. Барыбер агу инде. Агу. Тик шунсыз булмый инекәш. Тегесенең күңелен күрергә кирәк, монысын табарга кирәк. Ә менә бу теләсә кайсы тишектән үтеп керә, теләсә кайсы йозакны ача. Син соңгы вакытларда йозаклар ачарга бик старып киткәнсең әле, абый. Былтыр магазин ишеген ачкан идең, быел складка үрмәләгәнсең, ә? Шулай шул инекәш. Миндә синең белем юк. Әнә, диссертация якларга җыйнасың ди. Соң, миндә Хамит абый төсле министр булмас идеммени? Белем булса. Эшмәмисең инде алайса. Юк. Ну, ярый инекәш. Мин бераз нитим инде. Син алай беләме? Укып булмады шул инекәш, укып булмады сезнең кебек. 3 курс бетергәч бит җүләрләнеп. Нәрсә? Яшь чак. Практикага барып, гашык булдым да. Казанга кайтып булмады. Хәер, зарлыга дип уйлама, сездән ким яшәмим. Ашасам ашарга, кисәм кияргә бар. Менә әле, әтигә ярдәм итеп алдым. Күргәнсеңдер. Коймаянда калайны. Шәп, закка чыдар. Сиңа калай инде. Әйдә, инекәш, рәхәтен күр. Бездә булганда эшли башлагач, үзең дә онытмассың әле. Менә ул миңа гына ярдәм итүче булмады. Барысын да үз көчем белән таптым. Кара әле. Әти сиңа берәр сүз әйтмәдеме? Нигә ул булай безне бөтенебезне бергә чакыртты икән? Күрәсе килгәндер. Күрәсе килсә, хат язып чакырырга да була. Булай кеше куркытып, иркенләп кайтылган булыр иде. Бәлки мин машинада юнәткән булыр идем. Кирәк мазар тиеп кайтылыр иде. Юк. Нәрсәләр булган аның белән. Сөйләшүнең дә рәте юк, кырт-мырт. Синең үзеңнең хәлләр ничексең? Сәрия белән йөрисең икән дип ишеттем. Дөресме? Дөрес булса, ни әйтерсең? Берни әйтмим. Әйбәт кыз. Син аны беләсең инде. Белеп бетермәгәнмен шул. Кызык кына бу дөнья. Ишеткәч, ышанмадым, аптырадым. Абыйсы йөргән кыз белән хәзер энесе. Кызык кына килеп чыга. Ничексең? Мине искә төшерәме? Юк. Әллә онытканмы? Хәер. Онытса да гаҗәп түгел. Күптән булган хәл шул. Ә син онытмыйсың ахыры. Онытмый нишлисең? Кайчан өйләнешәсез? Хәзергә билгесез. Күреп торам, Никәш. Синең минем белән сөйләшәсең дә килми. Ачуланма инде. Өйлән син аңа, Хәлим. Тыңла минем сүзне. Аңардан яхшыракны таба алмассың. Бер дә искә төшерми дисең инде алайса. Ялгышып та минем исемне әйтеп куймыймы?
Yok. Abi, ішme, әті сисе таушылып тарашақ. Сизмәс. Минем дару бар. Bir рәискә тихермейді сен инде алайса. Yok dedim şimdi, нәрсәсің син хаман? Ашылан мәнекәш. Көнләшеп әйтүем түгел. Үткән біткән. Сен күреп торасың бит. Хәзер минем хатыным бар. Тату яшибез. Кешеләр кызык. Беренче тапкыр Фәрдия белән очрашкач, аңа барысын да ишеттергәннәр. Фәрдиянең исе дә китмәде. Булсасың ди. Менә сезнең өйләнешергә йөрүегезне дә белми әле. Әйтми тор әле син аңа, әнәкәш. Белми торсын. Туйыгызга да кайтып булмас инде. Әйдә, әнәкәш, шуның өчен бергәләп аз гына Abi. Siz нәрсә? Үйгә су içmей başladınız мәллә? Saf hava sularga çıqqan едік әти. Көрәм, һаваны шәп сулагансыз. Нәрсәсез? Атагызның өйін кабак дип белдегез мәллә? Biz түгел ул әти. Бая урамнан Касым аби шырлап үткән иде, шуннан соң. Тукта! Кил әле монда. Монда яңак төбеңә берне кундырырмын, китәрсең тәгәрәп. Оятсыз! Нәрсә инде әти? Кичә бер кружка сыра эчкән идем шул. Бар, ике көн күземнән югал. Шул гына җитмәгән иде. Нәрсә? Син дә шаяра башладың мәллә? Юк бит әй. Шаярасы килсә дә куркам, синең тавышыбыга ашатуыңнан. Элек ашатмаганыма үкенеп торам. Юнрак булыр идегез. Халил абыйың ниләр сөйли? Булай гына? Сөйләшерлек сүзегез юкмыни? Нишлә булмасын? Хамит абыйың нәрсәләр сөйләде? Үзең тыңлап тордың ич әти. Тыңларлык сүзегез бармы? Җыен юк бар. Тапканнарсыз. Имеш ни өчен чакырткан? Юри әйтмим, үзегез белегез. Үзегез. Минем исем китми. Рәхәтләнеп кунак булам ичмаса. Син тилегәш бул җиткәннәр. Әти, Синьяда ата-аналар төпчек баланы награк яраталар ди. Шул дөресме? Син бит мине башка биларга караганда награк яратасыңмы? Әйдә катлаш, әйдә бер минуттан башлап карыйнады. Син бардың. Кешене күрсәтәсең килсә, әнә сабан туена кайтып күрсәтәләр. Парлаш. Синләр санда дөньяны онытып утырасың әле? Аңламадым әти. Абыйыңнарның эше күптән беткән. Тагын аңламадым. Теге врач кызны күрдеңме әле? Кайсы врачны? Бар, хәзер үк барып күр. Врач янынамы? Мин авырмын бит әти. Авырып торамын менә мин сиңа. 30-га җитеп барасың, һаман да бала кебек шаярасың. Күрчәкме әллә ул сиңа? Бар, хәзер үк бар. Мин үзем кайчан барасын беләм дисәм, нәрсә диярсең? Шул белгәнгә күрә башыңда чәчең кыйла башлаган. Карт буйдак. Бар, хәзер үк бар. Әти, пиджагны ана киеп чыгыйм әле. Җәйкене туңып үлмәссең, бар. Соң ярый аласа, ярый. Ата хакы, тәңре хакы ди, нишләтәсең бит инде. Караны, ул бу ишетмим. Ушати! Безне чакырып кайтарттың да, үзең каядыр качып йөрисең. Менә малайны йоклатып йөрим. Вәҗиһан, карале, тагы бер мендәр чыгар әле. Айрым салырга идәте, йокы бирмәс ул. Анысын үзебез карарбыз. Ушати! Исән саулыгыны күреп шатландык. Инде телеграмма турында сорашып карыйк. Бабай! Хәзер барам кызым, хәзер. Нәрсә булган бу картка? Хәерлегә булсын. Әйдәнекәш, буйлар йөреп кайтыйк. Малай вакытлар искә төшеп китсен. Тагын кайчан шулай бергә җыелырбыз. Халим куя киткәнсең әле. Егет кеше бит, кызлар янындадыр. Өйләндергә иде үзен. Син бит шунда бергә әйткәле. Сирәге сорашабыз без. Бер шәһәрдә торып табы.
Менә сиңа гайнеләр. Нәрсәгәдер ул миннән читләшә. Бәлки, үзең читләшәсеңдер. Аңлым сине дә. Аман югарга да югарга, өскә. Кая барсаң да үзең кебек дәрәҗәле кешеләр. Безнең нәселдән министр орынбасары килеп чыгу бик шәп нәрсә инде ул. Кемнең абыйсы дигәндә, аныкы дип мин дә мактан алам. Ләкин юкка син элекке һөнәреңне ташладың инекәш. Элек кешең әйбәт иде бит синең. Агроном булып күп эшләп калдың әле? 2 ел. Тиз күтәргәннәр. Яраталармы соң үзеңне? Кемнәрне күз алдында тотасың? Кешеләрне билгеле. Райком секретары вакытында әтигә бик ошыйдың бугай. Шуңа күрә дә ул мине авылдан җибәрмәскә тырышты. Авылда нигез кырды. Ата-бабаларның каны тамган җирди. Кайда гына эшләсәң дә, кайда гына яшәсәң дә, кеше булсаң, җирдән аерылмасаң, шул инекәш. Менә мин кайтам. Пенсиягә чыгам да, авылыма кайтам. Сагындыра, туган як үзенә тарта. Картаям ахрысы. Кая киттеләр соң инде? Фәрдия, Гүзәлия! Үзәлия! Иваш, Али, не булды? без күл буйларын йөреп кайттык әле. Гүзәлия кайдасың? Килен үземә кирәк шул әле. Күреп тә сөйләшеп тә туя алганыбыз юк. Бар. Китте Гүлкәш. Без бармабыз ахырсы, Хәниф абый. Хәлил дә юлдан арып килде. Минем әнкәйгә булышасым бар. Гүлкәш бик тиз арый башлаган әле. Безнең яшькә җиткәч нишләр? Киттек, братым. Я син дә кәҗеләнә башларсың. Әйдә. Нәрсә инде, Фәрдия? Мин бит Күл буена барасың килсә, иртәгә көндез икәү бергә барырбыз. юк өчен көнләшәсең. Соң беләсең инде. Беләмме, белмимме, мин сине үзеңне генә чыгарып җибәрмим. Өйгә кайткачтан төнне буена йөрсең. Әйтерсең мин бит абыйлар белән. Барсың? Барамыйса, мин хәзер җыенам да кайтам да китәм. Әйдә, кер, әйдә. Халил, тизләнә мин бер кайда барам. Халил. Мин янда керәсез. 18 нәрсә Халил? Әйдә, әтиләргә генә күреп чыгыйм. Иртәгә туй була дип шатландырыйлар. 18 нәрсә Халил? Соң, нәрсәдән куркасың? Бөтен туганнар бу yerдә җыелабыз да вәссәлам. Вакыттыр инде безгә. Синең белән мин шикелләрне хәзер итәк тулы бала-чагалар үсә бит инде. Әллә нинди кешеләрсез. Син ягыз белән. Һич кенә дә аңлый торган түгел. Кайвакыт үзем ачуланып туя алмыйм. Кешеләр көлә. Башта абыйсы белән типтерде. Инде хәзер инесенең башына әйләндерә диләр. Үзем аңлыйм да кебек үзем. Нигә кирәктер бу кәмитләр сиңа да? Әйдә чыгыйк, Халим. Яхшылап сөйләшик. Без синең белән чынлап торып сөйләшкәнебез дә юк бугай. Һаман уен көлке. Соң мин нәрсә дим? Уен көлкегә нокта куеп җитди итеп яши башлыйбыз дим. Бүген әтиләргә әйтәбез. Иртәгә туй. Аннан Hey, алдагысын кем белгән? Алдагысын бергә күрербез. Дөресен генә әйткәндә, туйдым мин ялгыз яшәүдән. Син дә туйгансыңдыр. Күпме йөргән микән? Инде сыналасың мәхәббәттә сыналып беткәндер. Әйдә, керәбез дә туй турында әйтәбез. Күзләре дүрт булсын әле. Халим, синең сүзләреңә карыштыра алмаганны беләсең. Мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ашыкма, икебез өчен дә уйла. Нәрсәдән куркасың соң син? Әти белән әни беләләр бит инде. Киленнәре итеп саныйлар. Рәхәт миңа син булмаганда. Иркенләп керәм бу өйгә. Рәхәтләнеп сөйләшәм. Син кайткач кача башлыйм. Булар барсы да фәлсәфә сәрия. Бу турыда тагын 5 ел сөйләргә мөмкин. Туйдан соң сөйләргә дә сүзләр калсын инде бераз. Хәзер күзләрен йомна киттек. Шулай итеп барабыз да керәбезме? Менә шулай итеп барабыз да керәбез. Юк, Халим. Ачулансаң ачулан. Дуслык белән. Туй икенче нәрсә. Миңа ышанмыйсыңмы? Мәсьәлә ышанмау да түгел. Тәмам буталып барам. Ичмасам син ярдәмгә кил. Ярамый безгә Сәрия диген. Нигә газаплыйсың? Бу турыда 1000 тапкыр сөйләштек бит инде, Сәрия.
Тагын күпме сөйләшергә мөмкин? Һәр нәрсәнең ахыры була. Ә мин ул ахырының ямсыз булуын теләмим. Әйбәт булачагына башта үз күзләрем белән ныклап торып ышанырга тиеш. Күпме ялгышырга мөмкин? Синең ялгышканың юк. Юк, Сәрия. Чыгалар. Иде киттек. Кашарга гына торасың, Әллә ишек алдына да чыгарга ярамыйм инде. Әйтерсең, мин алай булмый ич инде, Фәрдия, булмый. Нәрсә инде? Караны. Мине ачуландырсаң, Дөньяда синдә генә нервы. Бүтәннәрдә дә бар улан уйласаң. Күрсәтсәң, күрсәт нервыңны. Әткәйләр белән сөйләштеңме әле? Юк. Нәрсәгә инде аны сузасың? Бездә бит Андрей казнасы юк, бушка бер машина калай кайтарып бирергә. Йорт салдырасылары булгач акчалары бардыр. Син яшисе йорт түгел. Син өйрәтмәсәң белмиләр ди. Нәрсә? Син мин әллә? Булды, матурым, булды. Яр, әйдә, керик, йокларга вакыт җитте, әйдә, матур. Мин булмасам нәрсә эшләр идең икән соң син? Абыйлар рәхәтләнеп йөри. Ә мин алардан киммени соң? Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Гарифулла Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан Роза Ибраһимова, Хәниф Гата Нуруллин, Хәмид Нури Сафин, Хәлил Әнәс Галиуллин, Хәлим Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия Сания Исмәгыйлова, Сәрия Исламия Мәхмүтова, Фәрдия Кәримә Нуруллина, Флорид Земфир Дасаева, Нуръяхмәт Фәридун Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Равил Тумашев куйган. Спектакльнең икенче өлешен иртәгә 11 сентябрьдә 15 сәгать 10 минутта тыңларга була. Әдәби-драматик тапшыруыбыз әлегә шушының белән тәмам. Казан сөйли. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәр буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар Гарифулла Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан Роза Ибраһимова, Хәниф Гата Нуруллин, Хәмид Нури Сафин, Хәлил Әнәс Галиуллин, Хәлим Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия Сания Исмәгыйлова, Сәрия Исламия Мәхмүтова, Фәрдия Кәримә Нуруллина, Флорид Земфир Дасаева, Нуръяхмәт Фәридун Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Равил Тумашев куйган. Әнәкәш. Әйдә, кил әле.
Сиңа да күңелсездер. Сөйләшәләр дә чәй ишәләр, сөйләшәләр дә чәй ишәләр. Шәп нәрсә бу. Чистайда эшләнгән чистарак була. Барыбер агу инде. Агу. Тик шунсыз булмый инекәш. Тегесенең күңелен күрергә кирәк, монысын табарга кирәк. Ә менә бу теләсә кайсы тишектән үтеп керә, теләсә кайсы йозакны ача. Син соңгы вакытларда йозаклар ачарга бик старып киткәнсең әле, абый. Былтыр магазин ишеген ачкан идең, быел складка үрмәләгәнсең, ә? Шулай шул инекәш. Миндә синең белем юк. Әнә, диссертация якларга җыйнасың ди. Соң, миндә Хамит абый төсле министр булмас идеммени? Белем булса. Эшмен дисең инде алайса. Юк. Ну, ярый инекәш. Мин бераз нитим инде. Син агай беләме? Укып булмады шул инекәш, укып булмады сезнең кебек. 3 курс бетергәч бит җүләрләнеп. Нәрсә? Яшь чак. Практикага барып, гашык булдым да. Казанга кайтып булмады. Хәер, зарлыга дип уйлама, сездән ким яшәмим. Ашасам ашарга, кисәм кияргә бар. Менә әле, әтигә ярдәм итеп алдым. Күргәнсеңдер. Койма янда калайны. Шәп, затка чыдар. Сиңа кала инде. Әйдә, инекәш, рәхәтен күр. Бездә булганда эшли башлагач, үзең дә онытмассың әле. Менә ул миңа гына ярдәм итүче булмады. Барысын да үз көчем белән таптым. Кара әле. Әти сиңа берәр сүз әйтмәдеме? Нигә ул булай безне бөтенебезне бергә чакыртты икән? Күрәсе килгәндер. Күрәсе килсә, хат язып чакырырга да була. Булай кеше куркытып, иркенләп кайтылган булыр иде. Бәлки мин машинада юнәткән булыр идем. Кирәк мазар тиеп кайтылыр иде. Юк. Нәрсәләр булган аның белән? Сөйләшүнең дә рәте юк, кырт-мырт. Синең үзеңнең хәлләр ничек соң? Сәрия белән йөрисең икән дип ишеттем. Дөресме? Дөрес булса, ни әйтерсең? Берни әйтмим. Әйбәт кыз. Син аны беләсең инде. Белеп бетермәгәнмен шул. Кызык кына бу дөнья. Ишеткәч, ышанмадым, аптырадым. Абыйсы йөргән кыз белән хәзер энесе. Кызык кына килеп чыга. Ничексең? Мине искә төшерәме? Юк. Әллә онытканмы? Хәер. Онытса да гаҗәп түгел. Күптән булган хәл шул. Ә син онытмыйсың ахыры. Онытмый нишлисең? Кайчан өйләнешәсез? Хәзергә билгесез. Күреп торам икәш. Синең минем белән сөйләшәсең дә килми. Ачуланма инде. Өйлән син аңа, Хәлим. Тыңла минем сүзне. Аңардан яхшыракны таба алмассың. Бер дә искә төшерми дисең инде алайса. Ялгышып та минем исемне әйтеп куймыймы? Юк. Абый, эшмә, әти сисә тавыш куып тарачак. Сизмәс. Минем дару бар. Бер дә искә төшерми дисең инде алайса. Юк дидем инде, нәрсә соң син һаман? Ачуланма инекәш. Көнләшеп әйтүем түгел. Үткән биткән. Соң күреп торасың бит. Хәзер минем хатыным бар. Тату яшибез. Кешеләр кызык.
Беренче тапкыр Фәрдия белән очрашкач, аңа барысын да ишеттергәннәр. Фәрдиянең исе дә китмәде. Булсасын ди. Менә сезнең өйләнешергә йөрүегезне белми әле. Әйтми тор әле син аңа, энекәш. Белми торсын. Туйыгызга да кайтып булмас инде. Әйдә, энекәш, шуның өчен бергәләп азгына Бабай. Сез нәрсә? Өйгә су эчми башладыгыз мәллә? Сафа суларга чыккан идек, әти. Күрәм, һаваны шәп сулагансыз. Нәрсәсез? Атагызның өйін кабак дип белдегез мәллә? Без түгел ул, әти. Бая урамнан Касыйм абый шырлап үткән иде, шуннан соң. Тукта! Кил әле монда. Монда яңак төбеңә берне кундырырмын, китәрсең тәгәрәп, оятсыз! Нәрсә инде, әти? Кичә бер кружка сыра эчкән идем шул. Бар, ике көн күземнән югал. Шул гына җитмәгән иде. Нәрсә? Син дә шаяра башладың мәллә? Юк бит, әй. Шаярасы килсә дә куркам, синең тавышыбыга ашатуыңнан. Элек ашатмаганыма үкенеп торам. Юнрак булыр идегез. Халил абыйың ниләр сөйли? Болай гына? Сөйләшерлек сүзегез юкмыни? Нишләп булмасын? Хамит абыйың нәрсәләр сөйләде? Үзең тыңлап тордың ич, әти. Тыңларлык сүзегез бармы? Җыен юк бар. Тапканнарсыз. Имеш ни өчен чакырткан? Юри әйтмим, үзегез белегез. Үзегез. Минем исем китми. Рәхәтләнеп кунак булам ичмаса. Син тилегәш бул җиткәнне. Әти, Синьяда ата-аналар төпчек баланы награк яраталар ди. Шул дөресме? Син бит мине башка абыйларга караганда награк яратасыңмы? Әйдә, карташ, каяды бер минуттан башлап карыйды. Сибар ди. Кешене күрсәтәсең килсә, әнә сабан туена кайтып күрсәтәләр. Карлаш. Син сонда дөньяны онытып утырасың әле? Аңламадым, әти. Абыйыңнарның эше күптән беткән. Тагын аңламадым. Теге врач кызны күрдеңме әле? Кайсы врачны? Бар, хәзер үк барып күр. Врач янынамы? Мин авырмын бит, әти. Барып торам, менә мин сиңа 30-га җитеп барасың, һаман да бала кебек шаярасың. Күрчәкмен лә ул сиңа. Бар, хәзер үк бар. Мин үзем кайчан барасын беләм дисәм, нәрсә диярсең? Шул белгәнгә күрә башыңда чәчең кыйла башлаган, карт буйдак. Бар, хәзер үк бар. Әти, пиджагны ана киеп чыгыйм әле. Җәйкене туңып үлмәссең, бар. Соң ярый аласа, ярый. Ата хакы, тәңре хакы ди, нишләтәсең бит инде. Караны, ул бу ишетмим. Хуш, әти! Безне чакырып кайтарттың да, үзең каядыр качып йөрисең. Менә, малайны йоклатып йөрим. Гөлҗиһан, карале, тагы бер мендәр чыгар әле. Айрым салырга әйдәте, йокы бирмәс ул. Анысын үзебез карарбыз. Хуш, әти! Исән саулыгыны күреп шатландык. Инде телеграмма турында сорашып карыйк. Бабай! Хәзер барам кызым, хәзер. Нәрсә булган бу картка? Хәерлегә булсын. Әйдә, Никаш, буйларын йөреп кайтыйк. Малай вакытлар искә төшеп китсен. Тагын кайчан шулай бергә җыелырбыз. Халим тояп киткәнсең әле. Егет кеше бит, кызлар янындадыр. Өйләндергә иде үзен. Син бит шунда бергә. Әйткәле. Сирәге сорашабыз без. Бер шәһәрдә торып табы. Менә сиңа гаиләләр. Нәрсәгәдер ул миннән читләшә. Бәлки, үзең читләшәсеңдер. Аңның сине дә һаман югарга, өскә. Кая барсаң да үзең кебек дәрәҗәле кешеләр. Безнең нәселдән министр орынбасары килеп чыгу бик шәп нәрсә инде ул. Кемнең абыйсы дигәндә, аныкы дип мин дә мактан алам. Ләкин юкка син элекке һөнәреңне ташладың, Никаш.
Элек төшең әйбәт иде бит синең. Агроном булып күп эшләп калдың әле? 2 ел. Тиз күтәргәннәр. Яраталармысың үзеңне? Кемнәрне күз алдында тотасың? Кешеләрне билгеле. Райком секретары вакытында әтигә бик ошыйдың бугай. Шуңа күрә дә ул мине авылдан җибәрмәскә тырышты. Авылда нигез кырды. Ата-бабаларның каны тамган җирди. Кайда гына эшләсәң дә, кайда гына яшәсәң дә, кеше булсаң, җирдән айрылмасаң, шул инекәш. Әмрә мин кайтам. Пенсиягә чыгам да, авылыма кайтам. Сагындыра, туган як үзенә тарта. Картаям ахрысы. Кая киттеләр соң инде? Фәрдия, Гүзәлия! Үзәлия! Биваш! Али, без күл буйларын йөреп кайттык әле. Гүзәлия кайдасың? Килен үземә кирәк шул әле. Күреп тә сөйләшеп тә туя алганыбыз юк. Барыгыз, бар. Киттеме Никаш? Без бармабыз ахырсы, Хәниф абый. Хәлил дә юлдан арып килде. Минем әнкәйгә булышасың бар. Никаш, бик тиз арый башлаган әле. Безнең яшькә җиткәч нишләр? Киттек, братым. Я син дә кәҗәләнә башларсың. Әйдә. Нәрсә инде, Фәрдия? Мин бит Күл буена барасың килсә, иртәгә көндез икәү бергә барырбыз. югышын көнләшәсең. Соң беләсең инде. Беләмме, белмимме, мин синең үзеңне генә чыгарып җибәрмим. Өйгә кайткачтын төне буена йөрсең. Әйтерсең, мин бит абыйлар белән. Барсың? Барамыйса, мин хәзер җыенам да кайтам да китәм. Әйдә, кер, әйдә. Халил, кара, тиләрмә, мин бер кайда барам. Халил. Мин юлда керәсем. 12-нче нәрсә, Халил? Әтиләргә генә күреп чыгыйк. Иртәгә туй була дип шатландырыгыз. 12-нче нәрсә, Халил? Соң, нәрсәдән куркасың? Бөтен туганнар бу yerдә җыелабыз да, вәссәлам. Вакыттыр инде безгә. Синең белән мин шикеллеләрне хәзер итәк тулы бала-чагалар үсә бит инде. Әллә нинди кешеләрсез. Семьягыз белән һич кенә дә аңлый торган түгел. Кайвакыт үземне ачуланып туя алмыйм. Кешеләр көлә. Башта абыйсы белән типтерде. Инде хәзернесенең башына әйләндерә диләр. Үзем аглыйм да кебек үзем. Нигә кирәктер бу кәмитләр сиңа да? Әйдә чыгыйк, Халим. Яхшылап сөйләшик. Без синең белән чынлап торып сөйләшкәнебез дә юк бугай. Һаман уен көлке. Соң мин нәрсә дим? Уен көлкегә нокта куеп җитди итеп яши башлыйбыз дим. Бүген әтиләргә әйтәбез. Иртәгә туй. Аннан Хей, алдагысын кем белгән? Алдагысын бергә күребез. Дөресен генә әйткәндә, туйды мин ялгыз яшәдем. Син дә туйгансыңдыр. Күпме йөргән микән? Инде сыналасы мәхәббәттә сыналып беткәндер. Әйдә, керәбез дә туй турында әйтәбез. Күзләре дүрт булсын әле. Халим, синең сүзләреңә карыштырмаганны беләсең. Мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ашыкма, икебез өчен дә уйла. Нәрсәдән куркасың соң син? Әти белән әни беләләр бит инде. Киленнәре итеп саныйлар. Рәхәт миңа син булмаганда. Иркенләп керәм бу өйгә. Рәхәтләнеп сөйләшәм. Син кайткач кача башлыйм. Булар барсы да фәлсәфә сәрия. Бу турыда тагын 5 ел сөйләргә мөмкин. Туйдан соң сөйләргә дә сүзләр калсын инде бераз. Хәзер күзләрең янына киттек. Шулай итеп барабыз да керәбезме? Менә шулай итеп барабыз да керәбез. Юк, Халим. Ачулансаң ачулан. Дуслык белән. Туй икенче нәрсә. Миңа ышанмыйсыңмы? Мәсьәлә ышанмауда түгел. Тәмам буталып барам. Ичмасам син ярдәмгә кил. Ярамый безгә Сәрия диген. Нигә газаплыйсың? Бу турыда 1000 тапкыр сөйләштек бит инде, Сәрия. Тагын күпме сөйләшергә мөмкин? Һәр нәрсәнең ахыры була. Ә мин ул ахырының ямсыз булуын теләмим. Әйбәт булачагына башта үз күзләрем белән ныклап торып ышанырга тиеш. Күпме ялгышырга мөмкин? Синең ялгышканың юк. Юк, Сәрия. Шалар, иде киттек. Кашарга гына торасың,
Әллә ишек алдына да чыгарга ярамыйм инде. Әйтерсең, мин алай булмый инде, Фәрдия, булмый. Нәрсә инде? Караны, мине ачуландырсаң, Дөньяда синдә генә нервы. Бүтәннәрдә дә бар улан уйласаң. Күрсәтсең, күрсәт нервыңны. Әткәйләр белән сөйләштеңме әле? Юк. Нәрсәгә инде аны сузасың? Бездә бит Андрей казнасы юк, бушка бер машина калай кайтарып бирергә. Йорт салдырасылары булгач акчалары бардыр. Син яшисе йорт түгел. Син өйрәтмәсәң белмиләр ди. Нәрсә? Син мин әллә? Булды, матурым, булды. Ярый, әйдә, керик, йокларга вакыт җитте, әйдә, матур. Мин булмасам нәрсә эшләр идең икәнсең син? Абыйлар рәхәтләнеп йөри. Ә мин алардан киммени соң? Тұрзалар мәлі? Чықпасыңдар, үлгірілер. Құяш қырық бойы көтәрілген. Жаны бар кіші шул ғалама жоқпамасалар. Қайма бойындағы қышытқанларын чауып кірдім әлі. Уятырға керек. Тұрсындар, чай ішсіндар. Я Құдайым, бейлендің сың шуларға. Неткен кішісің? 50 ел тұрып білмейсің мені әлі? Сені Құдай Тағала бір өзі генә білә. Білә, пышағым, қаршығым білмегені ол біледі. Астағфирулла. Юынып аласыңмы? Минут сайын юынып тұрға қазмәлләмин. Бүтін кіші ішке барғанда йоқлап яталар. Міне? Кірәсі болма? Нишләуің бұл? Көріп кіре қора, өзіңме сібіргі білән үтіп шығарам. Міне сиңа мә, ишетмәсәң ишет. Мин көне бойы шунда отырайым міне. Оларға ұшансаң кешке чақты ұйқладылар. Бір ішлер жоқ. Ничек болмасын дей, китәселәре бар. Отырып сөйләшергә дә кирәк. Мин аларны йоклатыр өчен чакырмадым. Нәрсә өчен чакырганыңда эшем юк, йокласыннар. Нихәлләрдә, Гарифулла абзый? Кәйфләр шәпме? Синең хайыр Фатихаңда яшәп ятам. Значится, шәп. Шәп түгел шул. Гөлҗиһан апаң өйгә кертми. Нәрсә булды тагын? Патша малайлары йоклап ята. Чыгын куып торырга берәр кеше җибәр әле. Ниләр майтарып йөрисең? Ферма тавыкларын кыстыра килмәдеңме ни? Председатель кайтып җитмәде бит әле, Гарифулла абзый. Ул кайтып җитсә, сыйрак бирер идем әле. Бирсәле. Гел кайтып тормыйлар ич. Кара әле, Гарифулла абзый. Хәлил озак торыр микән? Нәрсә кыландырырга җыенасыз? Без әллә ни кыландыра алмабыз инде ул кыландыруында. Шулай да бездә бераз утырып аласы иде. Хәлил белән икәүме? Соң, син дә сугылырсың шунда. Соғылып булмас инде кемнең рәхмәтенә. Хәлилнең дә вакыты тар. Син әнә Ханифны чакыр. Ул синең тиңдәшеңдә бергә уйнап үстегез. Соң, аны да чакырырга була инде ул булуында. Ярар, беләсезләр. Ярар, әйтермен. Син ни, кара әле. Тавыкларны онтып җибәрмә инде, ярыймы? Намотта кеше син, Гарифулла абзый.
Дірттіресің. Қарт болсаң да біліп бітірмесің шоу. Юл бір уақытта да толығына болмай, шықыр-шақыры, тауы елғасы бітендей. Елға арқылы көпір соғалар. Тауын әйләліп өтелер. Білдің ме? Білдім. Bir mərtəbə үйрәттің бит инде. Қарады. Сен інкәйем көпір суғасың келсе, Хамитні шақыр. Ол Халил ешігіне болмас. Ол соққан көпір ғұмырыңа кетіп артыр. Сенің білән әдәп рәті сөйлесіп боламысың. Ярик пока. Мен біраздан тағын суғаларымын әлі. Baba, yakın duydun ulan, niye yatırdın? Yıklaysan benim kelme. Ulan тұрған екен. Нештеп бұлай ұштансыз жерестің бар, әбей алда бұлай ермейлер бұр, киіп шық бар. Қора сен ана, 2 елда нешік өсіп кеткен қорнас бұрын. Бүгін тұтып суқаға жігерлі өзі, ә? Кидем, бабам. Ат, молодец. Бап қазір юынып жібер. Душта, ем бабай. Анысында су жылынға жуынырсың. Келелі, Фаритул, келелі. Фарит түгел, Флорид. Ну, яры, Флорид болсын дей. Айтып берәл олам, бұл нәрсе? Айтмем, ачуланасың. Бұна жүләр, нешлеп ачуламайым дей. Яли, нәрсе? Топор? Дұрыс, тек сен аны татарша етіп айт. Балта деген. Балта. Ат, молодец. Мына, бұсы нәрсе? Мына. Крәк. Ұнтыпта үлгірдің мұны әлі. Есіңе түшір әлі, аның білән жерінен ішетелі. Капат етелер ме? Ешлеп енді аның білән жер капат етсінлер. Тұрма білән жер капат етелер мұны. Жер капат етер үшін әне, күрек бар. Білем, вспомнил. Тұрма. Дұрыс. Әмінісі крәк, әмінісі шаллы. Шалғы деген жөнісіз. Сен зато Мартиннің нәрсе екенін білмейсің. Мартин? Мартин түгел, бабай. Мартин. Көпне білген бола. Бабасын үйретіп маташқан бола бітәлі. Шебеш. Айда тезірек бол, кеттік, айда. Айда, бабай, айда. Бұлын шамарға да, бабай. Балын тағы сиңа, кішітқан жарамаған. Бәк, алан шалғыңа, бәк тұт. Алай түгілінде қашып деп білдің білмесен. Міне шулай, міне. Әне, қолы келе көрініс бұрындағы. Айда, күтер, кеттік, айда. Айда, бабай, айда. Бұлын шамарға. Қой алып кеттің енді баланы? Біз қазір қайтабыз. Шайыңды әзірлеп тұр, марайларына ұяқ. Айда оғым, кеттік, айда. Айда, бабай. Кеттік, бабам, бұлын шамарға. Айда. Бұлын шамарға? Хамид. Hazır. Güzel canım. Sen havan көңілсіз de көңілсіз. Әлі ауырысың енді? Yok. Ауырысаңдар güzel canım. Белгілі, сіз yol görіп көнікмеген шол. Сізге yol görüvі ауырdır. Сізге мен айтам, ризықларымда игізде кетіріп бере тұрғанларdır енді. Сізге кетірелер мүсің? Біз кемісің ол қадар? Министрлар бет бармақ білігіне санаулы. Кетіріп берселер де ғайып түгіл. Шулай болмейді. Güzel canım. Senin ornında men bolsam, yaşay bilir edim bilibim. Bolup bulmaz indi. Bizning Halil bit ol kishi bilan jo'nab siylashadi bilmaydi. Hamid abini ko'rib siylashsam nechigrak bo'lar ekan go'zal ya jonim? Narsa turunda?
Хамит abi шалтыратып әйткәләсә, безнең шәһәрдә дә Хәлилне онытмаслар иде әле. Ни дисәң дә, агай энесе бит. Хәлилгә дә гел завсклад булып утырырга димәгән. Кунакка да килеп чыкмыйсыз. Без килер идек тә, сез чакырмыйсыз. Кешеләр туганнары белән шундый күңелле иттереп яшиләр. Гүзәлия, җаным, исеңдә тот әле шуны ярыймы? Нәрсәне? Әйтеп торам бит инде Хәлил турында. Ярый, итермен. Хәлил дә тегене төшеп калганнардан түгел бит. 3 курс кына бетерсә дә берәүдән дә ким түгел. Ярый, итермен. Карагыз әле. Сез суга барам дигәнегез түгелме соң? Ой, Аллам, онытып та торам икән. Эй, Гүзәлия җаным, гел очрашып булмый бит. Бер очрашкач аерышып та китәсе килми. Хәзер Гүзәлия. Барыгыз инде. Хамит абыегыз иртән салкын су белән юынырга ярата. Хамит абый, сизәсең, Гүзәлия апа авырый бит. Сани апа суга бара киятын шиләгенә караганда үзе кура шиләгенә караганда үзе кура Үтерә мине бу хатын. Не булды? Кайтканнан бирле тыңгылык биргәне юк. Әгәр сине урынынан чыгарып гади эшкә күчерсәләр, мең рәхмәтләр әйтер идем. Әйтерсең, кешеләрнең башка сөйләшер сүзләр юк. Һәр эштә файда эзлиләр. Син нәрсә? Әллә чынлап та авырыйсыңмы? Юк. Әткәйне күрмәдеңме? Юк. Ниченче куртканын белмәдеңме? Әйтмә бит, нәрсәгәдер суза. Хәзер күрербез дә китәрбез инде. İkisi de bire kızıklar indi. Әнкәйе дә кызыгы юк. Ни эшләргә белми. Бөтен меңнәр минем баш астына игән. Үз йокламаганда ахрысы. Өстеңә шәл янып чык килен, иртән салкын була. Рәхмәт, әнкәй, рәхмәт. Борчылмагыз. Борчылмагыз түгел. Салкын ул, иркә кешене эзләп кенә йөри. Алай дип әйткәнгә ачуланма тагы килен. Дөресе шул инде ул. Без ялашкан, безгә бер ни дә булмый. Хәзер кил. Күрдеңме? Әнкәйдә файда эзләмидер дип уйлыйм. Хамит, ни сөйлисең син? Менә килен. Улым, барыгыз шәй йөргәнче, бакчада йөреп торыгыз. Аңынчы атагыз да кайтыр. Теге малай белән буталып йөрәйем. Барыгыз. Эй, бәбкәшләрем. Улыгайып та барасыз шул инде. Үтә шул гомер дигәнең, күрми дә каласың. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган «Нигез ташлары» дигән спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13:10 яңгырayacak. Çayın өлгерде ме, карчык? Бу вакытка кадәр сәй өлгермиме инде? Biz şeyini bakşada şerbe bulgan idi. Сезнең шул чәчәгенә булмас инде. Өйдә бер ку савада тәмлерәк тә булыр иде. Бакчада умарта кортлары тыңгылык бирмәс. Менә шушында гына утырысы дим дә. Әллә шушында. Менә яхшы булган. Кит монан кит, өстәл янында йөрмә. Узи. А что? Я килмешак, что ли? Отырсын. Утыр улам, утыр. Гел шулай булып турса, эшләр кулыма тимәгендә. Тора алмый ятам әллә, Ханитне әйтәм. Бакчадалар. Чакырырга кирәк булыр.
Бар oğlum, бар, çakırıp келелі, бар. Ярай, бабай. Ягыз, балалар, отырыша башлағыз. Siz келін, қайнанағыз білән үйдегіне отырысыз. Сіздің өз сөзігіз, біздің өз сөзігіз. Әти татарлығын ұнытмай. Сіз ұнытқанда жеткен. Қоя ересіз, oğlum? Келін, атағыз бізні үйге қуа. Қайырлы тәткәй. Сауымы келін, сен не келін? Хатырын қалмасын енді. Біз мұнда ирлер гіне сөйләшіп отырға болдық. Ирлер барында өзің білесің, түрлі керек бән сөздер ішкен қалай. Zarar yok әткәй, zarar yok. Әйді келін, әйді біз үйдегіне. Ханиф, шайны сен яса, oğlum. Яқшы әти. Сен анда қасық барын көрмедің міне, oğlum? Көрмәдім. Әтейің әйттелер аны, чал қалып қайтыра қошалар. Өзі білмей, мұнда сыйт-сыт еп қайтқаншы бір иті чалғы қыстырып қайтса ярамаған тағана. Ауыр кішіге шалы керекмес деп ойлағандар ол әти. Сыйтсы кәпірлікке керек болар деген мені? Сен әти әллән ішләгәнсің әлі. Суқыранасың да зарланасың, меш башынан келінләріне қышқырып ятқан қайнанаға шап қалғансың. Әти deyip тұрмайсыз, қайтып кеткендегіне түзәрсіз. Мен сізнің суқыраны оғызны түгіл, сүгін оғызны тыңлар едім yanımda тұрсаңыз. Шулай бит oğlum. Шулай. Әти, башла. Нәрсәні? Телеграмманы сен текмәгә генә соқмағансыңдыр ішінде. Бізді мұнда жиып не шәдмәкші боласың. Сузма, кетәсі кішілер де бар. Кетәсі кіші кетсін, тұтмайм. Қайтып ересі де yok еді. Өлген болсам да көмерлер еделі. Қазір мұңлыға ялынып ересі yok бет. Ялек, олам. Кеше үйреткенні айттырып жибер әлі. Әйді. Берау, икәү, өчәү, дүртәү, эскәрипкә кыллары, сыңар мөгезле кәҗәләр, безнең авыл кызлары. Нигә инде шундый җырлар өйрәнәсең, әти? Бозалар деп қорқасыңмыны? Шуңа күрә үзеңнекен алып қайтмадыңмыны? Яле, олам, икенчісін. Кирәкми. Қорықма, мен барында бір кімнен де қорықма. Ахмадиша нәсілінен нашар кіші шыққаны yok. Алайса, теге әкиятны сөйлә, негіз турында. Пап, рассказать? Сөйлә, улым, сөйлә. Бұрын заманда Идел буеннан қуылғаш, Ахмадиша деген қарт... Ұныттым, бабай. Шунан ішлеген әлі? Міне шушы біздің ауыл орнына келіп, негіз құрған. Балалары өсіп жеткәч, бұлғаяр атлы кішінің қызларына үйлендіріп, башқа шығарған. Ахмадиша деген қартның Ахмадулла исімлі ұлы біздің йұрт орнын сайлаған. Шуннан берлі бұл негізді гіл аның нәсілі яшап келген. Бек ақыллы болған ол нәсіл. Әйе, бір заманны шушы негіз шушы ақыллы нәсілінің ең ақыллы кішісіне Варифуллаға қалған. Ұстарып отырмәлі. Сенің іші шарт тілі түгіл едім мен. Яши білдім. Қай біреулер іші зимағырлықта да жүрмәдім, башқалардан кемде яшамадым. Башланды егітлер. Әтінің тілтібін аңладым мен. Бізге суд жасарға жинауы. Янәсі біз негіз тарқатушылар. Так. Янәсі ауылға қайтыңыз. Так. Абайыңлардан ұзып так отырмәлі. Бек керегім бар еді. Ауылға қайтабыз емеш. Бір қолдан ұшқын қашқая енді ол. Сізне шақыруым балалар шуның үшін. Көріп тұрасыз, мен қартайдым, қарт кішіге әжәл тез келеді. Телеграм суғытта үлгіре алмастым. Арифулла қартның негіз таштары нешегірек екен, күгәріп, чіріп бітмегенлер ме? Әти, бір генә сөз айтайым әлі. Ненде сөз? Сен короллер болырға жеңмейсіңдір еш? Неткен король? Бір вақытны Шекспирның короллері өзінің қызларын жиып алады, бұлай деп сөз башлайды. Қызларым, мен қартайдым, короллігімі сізге бөліп берге тілембей. Тек бір шарт білен. Өзін иңлап яратқан қызына өлішінің көбірек яшәген әйті. Баракият білен башын бұтап отырмал олам. Ханиф олам, сөйлә. Нәрсә сөйләргә ти? Не халларда яшисың? Соң, әллә шыннан да суд ясарға жирасың инде әти? Шәп яшим әти. 2 бөлмәлі квартирам, янымда хатынам, 2 балам.
Берсен менә үзең күреп торасың. Эшлим дашым, кеше рәнҗеткәнем юк. Атта эшләп ашый. Дөрес әйттең, әти. Нәкъ ат мин. Кая җигәләр, шунда чабам. Шушы ике баланы кеше итеп булса ярар иде инде. Бөтенесенә риза инде алайса. Риза булмыйча нишлисең, әти? Картаям дисең бит. Мин дә синең артыңнан куам. Монысына шөкер. Начаррак булса да бер эштә эшләп булмый. Буразадан күтәреп алдылар да, фронтка. Сине генә күтәреп алмадылар ул чакта, абый. Мискеннәнме инде? Кем мискеннәнә? Әйтеп торам бит, тормышымнан зарланмыйм ди. Сезгә Ансат, миңа сезнең кебек укып, дөньяның артына тибеп йөреп булмады. Бар белгәнем беләкләремдә. Безгә акчаны балалар авызыннан үзеп җибәрәсеңме? Биргәннең битенә бакма диләр, әти. Төрле чак буладыр. Сезгә дә кирәк бит. Бурычыңны түлисеңме? Нигә? Шулай дисәм дә була. Менә йорт җиткерергә йөрисең икән. Анысы бүтән нәрсә. Ничек соң? Начальниклар яраталармы? Белмим, әти, сораганым юк. Мин алар белән бүлмим, ярмыйм. Эшләгәнемне бирсәләр, кирәкмәгәнгә бәйләнмәсәләр, шул җитә. Шуннан да ат икәнсең әй. Ә син үзең нишләр идең соң, әти? Син тик тор, сиңа чират җитмәгән. Бик беләсең килсә, мин дөньяда мәхлук булып яшәмәдем. Арифулда дигән исмем һәр чакта да бар иде. Хәзер дә бар. Алай. Янәсе укымадым. Шуңа күрә дөньяның артына тибеп яши алмыйм. Кирәкмәгән сүз сөйләп утырасың. Менә мин дә шырнадан. Колхоз чәчүгә чыкканда, уракка төшкәндә мин белән киңәшә. Сыйфат комиссиясенең башлыгы мин дигәнчә булмаса, табашам. Һәр вакытта да син дигәнчә буламы? Мин дигәнчә булмаса, син дигәнчә була. Шуңа күрә сине министр итеп куйдылар да бит. Министр түгел, әти. Булачак кына. Син кабыргадан чиметеп утырма, үзең сөйлә. Башта да абыйның эшен бетерә инде. Аның эше беткән инде. Типкәләнеп яшәргә өйрәнгән. Типкәләгәннәре юк, әти. Тагын ни кирәк инде? Эшлим, ашыйм, дөньясы нигә шунда кадалып китми? Үзгәрмәссеңме дигән идем, улым. Һаман да шул икәнсең. Менә Хамид кебек бер начальник тотып яңа аса нишлисең инде? Нишлисең инде? Бер эштә эшләүлесең, әти. Барыбер ул прах булып чыга. Шулай бит, инекәш. Белмим, тотып яңаклаганым юк. Битараф булып яшәргә ярамый, абый. Башың яш. Әтәчләнеп караган чаклар булгалады. Кикрекне бик тиз шиңдерделәр. Димәк, урынсызга тәшләнгәнсең. Билгеле, урынсызга. Урынныга икәнен менә сезнең кебекләргә доказать итеп кара. Әни әйтмешли, Ходай сезгә тәүфик кына бирсен инде. Без шуңа шат. Без, сез, нигә инде үзеңнең булдыксызлыгыңны бүтәннәргә сылтырды? Минме булдыксыз? Җитте. Кирәкмәгән сүз сөйләшә башладыгыз. Хамид дөрес әйтә. Ат дидең бит, не хәзер җикернәсең инде. Сылтарга. Әйт әле, үзең ничек яшисең соң син? Барысы да дөресме? Әллә кем булып алдың да, елына бер мәртәбә абыеңа кунакка кайтырга да вакыт тапмыйсың. Син дә кайтып тормыйсың. Айтып та күргәнем юк мин сине. Әлдә ярый гүзәлия килен бар, бер иркенләп сөйләшергә. Җитте дим инде. Хатын-кыз сүзе сөйләшә башладыгыз бит инде, а? Әйдә. Хамид улым, син ничек? Уен ясап утырмый, әти. Һәрбер безнең эше бар. Сине күрергә генә көтеп тордым. Юк инде, браток. Мине эт иткәндә уен булмады. Әйт әле менә, үзең ничек яшисең соң син? Барысы да дөресме? Дөресме, дөрес түгелме? Аны монда хәл итеп булмый. Син әйткәнгә ачуланма. Менә әткәй башлап җибәрде. Кызганычка каршы дәвам итәргә вакытым юк, китәргә кирәк. Качасың моны? Мин эш кешесе. Алай бик сөйләшәсе килсә ял көне кайтырмын. Ничаклы яллар үтеп китте. Кайтканың юк. Районда яшәгән вакытта да күрүгә зарга идек. Бөтенеп кайгымда шул гына булса. Таркалашмайын да бый. Сөйлә дә, тыңларга да кызык булыр. Министрлар тормышы белән танышсыннар. Мин бераз белүем беләм дә, менә аларга ят. Карап торам да, Халим, син үзеңне бала чагаларча тотасың. Җиттирәк булырга вакыт. Күңелең булсын, әткәй. Мин ат түгел,
Көчір екеніңді білеміз. Тек міне дилбігің біле шыбырқыңны нечігірек тұтасың екен. Бейленмәгіз енді, бүтін секретini сізге ашып бере алмайшы енді ол. Манда шпионар отырмай олам. Дальше кеттік әтей. Мен сілерге қызып тұрам. Семьяда тіпшік болудан ашар екен, қыр уақыт соңынан сілерге тур келе. Абай, тәнқиттен юғары. Ашығасың ма? Ашығам. Ашықсаң бар. Машинан күтіп тұра. Престенға барып жетер үшін ат іздеп берішті yok. Әлек, уқа берген вақыттыңдағына ұзат алмай интігейдім. Бригадир білен талашайдым. Қазір нәрсе, өсіп жеткәш. Әлі өпкеледің ме? Нешләп өпкелемді? Өзіңе өзің қожа, мен кім, мен нәрсе? Нәрсе тілейсің сұң сен мен? Нелер қыларыңды сөйлейм ме? Көптен түгіл агрономлар кеңешмесі болды. Шунда шығып жасадың. Шул турданы қызық болсыңа. Районларда командировкада еріп қайттым. Қайда нендей жетірсіздік бар. Шул хақта отчет жасаймын сыңа. Қышқырма олым, қышқырма. Қышқырып аңлатып болмай. Өзің айтмышлы сөйлерлік сөзің болмағаш күшлер yok. Сіз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театр артистлар башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Гарифулла, Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан, Роза Ибраһимова, Хәниф, Гата Нуруллин, Хәмид, Нури Сафин, Хәлил, Әнәс Галиуллин, Хәлим, Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия, Сания Исмәгыйлова, Сәрия, Исламия Мәхмүтова, Фәрдия, Кәримә Нуруллина, Флорид, Земфира Дасаева, Нури Әхмәт, Фәридин Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Рауил Тумашев куйган. Спектакльнең 3нче өлеше тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Әдәби тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театр артистлары башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәр буенча куелган спектакльнең 3нче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар Гарифулла, Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан, Роза Ибраһимова, Хәниф, Гата Нуруллин, Хәмид, Нури Сафин, Хәлил, Әнәс Галиуллин, Хәлим, Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия, Сания Исмәгыйлова, Сәрия, Исламия Мәхмүтова, Фәрдия, Кәримә Нуруллина, Флорид, Земфир Дасаева, Нури Әхмәт, Фәридин Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Рауил Тумашев куйган. Я, Ханиф улым, сөйлә. Нәрсә сөйләргә ти? Ни хәлләрдә яшисың? Соң, әллә шыннан да суд ясарга җыйрасың инде ти? Шәп яшим әти. 2 бүлмәле квартирам, янымда хатынам, 2 балам, берсен менә үзең күреп торасың. Эшлим, дашыйм, кеше рәнҗеткәнем юк. Атта эшләп ашый. Дөрес әйттең әти, нәкъ ат мин. Кая җигәләр, шунда чабам. Шушы 2 баланы кеше итеп булса ярар иде инде. Бөтенесенә риза инде алайса. Риза булмыйча нишлисең әти? Картаям дисең бит. Мин дә синең артыңнан куам. Монысына шөкер. Начаррак булса да бер эш эшләп булмый. Буразадан күтәреп алдылар да, фронтка. Сине генә күтәреп алмадылар ул чакта абый. Мискиннәнме инде? Кем мискиннәнә? Әйтеп торам бит, тормышымнан зарланмыйм дип. Сезгә саат, миңа сезнең кебек укып, дөньяның артына тибеп биреп булмады. Бар белгәнем беләкләремдә. Безгә акчаны балалар авызыннан үзеп җибәрәсеңме? Биргәннең битенә бакма диләр әти. Төрле чак буладыр. Сезгә дә кирәк бит. Бурычыңны түлисеңме? Нигә? Шулай дисәм дә була. Менә йорт җиткерергә йөрисең икән. Анысы бүтән нәрсә. Ничек соң? Начальниклар яраталармы? Белмим әти, сораганым юк. Мин алар белән бүлмим, ярмыйм. Эшләгәнемне бирсәләр, кирәкмәгәнгә бәйләнмәсәләр, шул җитә. Чыннан да ат икәнсең әй. Ә син үзең нишләр идең соң әти? Син тик тор, сиңа чират җитмәгән.
Бек беләсең килсә, мин дөньяда махлук булып яшәмәдем. Арифулла дигән исмем һәр чакта да бар иде. Хәзер дә бар. Алай. Янәсе укымадым. Шуңа күрә дөньяның артына тибеп яши алмыйм. Кирәкмәгән сүз сөйләп утырасың. Менә мин дә шырнадан. Колхоз чәчүгә чыкканда, уракка төшкәндә мен белән киңәшә. Сыйфат комиссиясенең башлыгы мин дигәнчә булмаса, тарашам. Һәр вакытта да син дигәнчә буламы? Мин дигәнчә булмаса, син дигәнчә була. Шуңа күрә сине министр итеп куйдылар да бит. Министр түгел әтәй. Булачак кына. Син кабыргадан чиметеп утырма, үзең сөйлә. Башта да абыйның эшен бетер инде. Аның эше беткән инде. Типкәләнеп яшәргә өйрәнгән. Типкәләгәннәре югаты. Тагын ни кирәк инде? Эшлим, ашыйм, дөньясы нигә шунда кадалып китми? Үзгәрмәссеңме дигән идем улым. Һаман да шул икәнсең. Менә Хамид кебек бер нәрсәне тотып яңа аса нишлисең инде? Нишлисең инде? Бер эштә эшләмисең әти. Барыбер ул прах булып чыга. Шулай бит, инекәш. Белмим, тотып яңатлаганым юк. Битараф булып яшәргә ярамый абый. Башың яш. Әтәчләнеп караган чаклар булгалады. Кикрекне бик тиз шыңдырдылар. Димәк урынсызга тәшләнгәнсең. Билгеле урынсызга. Урынныга икәнен менә сезнең кебекләргә доказать итеп кара. Әни әйтмешли Ходай сезгә тәүфик кына бирсен инде. Без шуңа шат. Без, сез, нигә инде үзеңнең булдыксызлыгыңны бүтәннәргә сылтырга? Минме булдыксыз? Җитте. Кирәкмәгән сүз сөйләшә башладыгыз. Хамид дөрес әйтә. Ат дидең бит, не хәзер җикернәсең инде. Сылтарга. Әйт әле, үзең ничек яшисең соң син? Барысына дөресме? Әллә кем булып алдыңда, елына бер мәртәбә абыеңа кунакка кайтырга да вакыт тапмыйсың. Син дә кайтып тормыйсың. Кайтып та күргәнем юк мин сине. Әллә ярый гүзәл якилем бар, бер иркенләп сөйләшергә. Җитте дим инде. Хатын-кыз сүзе сөйләшә башладыгыз бит инде, а? Әйдә. Хамид улым, син ничек? Уен ясап утырмый әти. Һәрберебезнең эше бар. Сине күрергә генә көтеп тордым. Юк инде, браток. Мине эт иткәндә уен булмады. Әйтәм менә, үзең ничек яшисең соң син? Барысы да дөресме? Дөресме, дөрес түгелме? Аны монда хәл итеп булмый. Син әйткәнгә ачуланма. Менә әткәй башлап җибәрде. Кызганычка каршы дәвам итәргә вакытым юк, китәргә кирәк. Качасың моны? Мин эш кешесе. Алай бик сөйләшәсе килсә ял кына кайтырмын. Ничаклы яллар үтеп китте. Кайтканың юк. Районда яшәгән вакытта да күрергә зарыга идек. Бөтенеп кайгымда шул гына булса. Тарткалашмайын да бый. Сөйлә дә дим. Тыңларга да кызык булыр. Министрлар тормышы белән танышсыннар. Мин бераз белүем беләм дә, менә аларга ят. Карап торам да Халим, син үзеңне бала чагаларча тотасың. Җиттирәк булырга вакыт. Күңелең булсын әткәй. Мин ат түгел. Күчер икәнеңне беләбез. Тик менә дилбегәң белән чыбыркыңны ничегрәк тотасың икән? Бәйләнмәгез инде, бөтен секретны сезгә ачып бирә алмыйчы инде ул. Монда шпионнар утырмый улым. Дальше киттек әти. Мин сөйләргә кызып торам. Семьяда төпчек булудан ашар икән, һәр вакыт соңыннан сөйләргә туры килә. Абый, тәнкыйтьтән югары. Ашыгасыңмы? Әйе, ашыгам. Ашыксаң бар, машинам көтеп тора. Пристаньга барып җитәр өчен ат эзләп йөрүсе юк. Элек укып йөргән вакытыңда гына озата алмый интегә идем. Бригадир белән талаша идем. Хәзер нәрсә? Үсеп җиткәч. Әллә үпкәләдеңме? Нишләп үпкәлим ди? Үзеңә үзең хуҗа, мин кем, мин нәрсә? Нәрсә телисең соң син минне? Ни нәрсәләреңне сөйлимме? Күптән түгел агрономнар киңәшмәсе булды. Шунда чыгыш ясадым. Шул турыдамы? Кызык бу сиңа. Районнарда командировкада йөреп кайттым. Кайда нинди җитешсезлек бар? Шул хакта отчет ясыйммы сиңа? Кычкырма улым, кычкырма. Кычкырып аңлатып булмый. Үзең әйтмешли сөйләрлек сүзең булмагач көчләү юк. Исәннәрме, саулармы сез? Рәхмәтенем, бар эшләреңне кара, бар. Урыкма, Гарифулла абзый, безнең эштә гәри. Гәҗит кисәдә.
алған барабыз. Мақтап қына yazғандар дейді Хамит туған. Хамит дос, міне шулай Хамит дос. Ғарифулла абыз мені гүл үйретіп кіне тұрға. Әмин açulanмай. Азмас саба оқытырға керек бізге. Нұри Ахмат, мені танымадың ба ақыры? О, не хал Хамит дос? Асуы көрішім, сүйінің білән асуы. Бірге ойнап үстік біз абейің білә Хамит дос. Бәлки сіз шынлап тұрсыңыра кірішсіз. Мүнше кеттім міне, зинхарға фөйтігіз. Сұрап шығарға деген едім Хамит дос. Председателге шалтыратым ма? Не ол? Сол, сен қайтқанны ағайдыға керек тілшінде. Вақланмағыз, Нұр Ахмет абай. Сіздің бары бір бригадирлықтан жоғары көтеріләсіңіз жоқ, Хамит абайның файдасы тимейшек сізге. Не сөйлесің сен Хамит'ін? Мен өз файдам үшін жүрейін міне. Біздің қайғыны қайғыла бері ол. Бар інім, бар, шығып кет, бар, Нұр Ахмет. Малайлар бит усал, я қинап шығарылар бар. Ишеттігізіні? Әлі ненде кішілерсіз? Мен ненде начарлық ішіледі? Бір начарлығында тигені жоқ. Меңа үй салдырып берге үйрейсің? Дурак сен, білдің мі? Нәрсе? Мен қошқанға ерейім. Хамит өз айтқан бейт председателге, әкелің гөрті искірген дейм. Нәрсе мені? Мінәті, қошқаны шләуші бір мен гына түгел. Тектор! Алай! Башқаға уақытың болмаса да, әтейін турында қайғыртырға уақытың бар. Мені жұртлы дейміш. Әгер де мені яңа үйде яшатасың келсе, председателі арқылы ішлетме, командировка деп башымны қатырма. Білмегеніңіз сөйлемейін деп кел. Біләм, ауылда Сабиржан қартының, Бәділ Жамал қаршықның үйлері біздікінен начар. Аларға салып берге ашықмайлар. Әгер де сен яқшы кішікенсің, еңелік алардың кім көр, аннан мен ашыра жетер. Арифулла қартының негізі йымыраны ясы түгіл. Өзі де йымыран болмады, сізге де ризалығын бермес. Сенің тұрыдан ашар сөзлер ешітем. Влаш ярата деп сөйлелер. Орнан биікте болғашқа іштен деп ойлама. Ай-яй, не қадар көп нәрселер білесің екен сені. Аптырама, профессор Ғарифулла деген құшаматым бар менен. Ақырын рағеті, урамда кішілер жүріп тұра. Ерісін, кішіден яшырын ішім жоқ менің. Ұрлаш мен. Бізіне аңыра деп ойласаң міне, әмкәшлеріңе, абыйыңа сөйлем, нелер қиланып жүргеніңді. Әлі кім болған, Қозан урамында ұшыраған ауылдаштарына сәлем берін ұзып кете. Шул болды менде менің бітін ғайбым. Кіші танымауыз зор ғайып енді олабы. Міне шуннан баштанайынды ол жерден айырылу. Рахмет, хақиқат бізге түсіруіңе. Әгер де аспирантурада алған білімің шулғына болса, сен ол хақиқатны ұныта барасың. Демек, ісіңе түсіргелерге керек. Түсіріп тұрамысың ол. Бірден солай, сатлығанға барғаш ұятымнан жер астына кіріп кетердей болдым. Шондағы ағыраным әйті. Институтта бірге оқығанық. Танымады дей, фамилия нешік деп сұрайды. Сіз мені? Барай Флорид ойна. Отырсын, отыр олам, отыр. Аннан соң, Ғайнеттин абзаңның не қатырын қалдырдың? Қайсы Ғайнеттин дағы? Ұнытып та үлгірдің міне әлі. Гүзір білән янына кірген едім дей. Малайың өзіңе ұқшамаған бірін көтерген дей. Яқшы, тегейдегі сабыр ғына, ақылlı ғына сөйлеші кел. Менің аңлауымша мәселе бұлай тұра. Біздің әти артық уақ сөзді болуына қарамастан ғаділ кіші. Жел яғына салам қыстырма. Білдірмәйінді көріп тұрасың сенің бұйрығың өтейм. Әйе, ғаділ кіші, балаларының да өзіне шағынты дей. Әйбәт ме? Әйбәт, бізді жеп алып, өзіне көре шиіз көткері. Кішілердің шынданы қатнашы жоқ. Қойтығыз, өстірім. Ярай, шылай да болсын дей. Шуннан тұтына. Ең бірінші үлкен ұлын ап деп атап кешіретінен түсілі бірқыта. Енді мен, емеш мен әткейге йорт салып берегіз деп бұйырғанмын.
Бұйырғанмы, бұйырмағанмы, анысын біліп бітірмей. Бір ұшырашқанда председательдің есіне түсірген едім. Ләкин эш орынымнан файдаланып түгел. Сенің йорталыға рәттен біздің уақытымыз жоқ. Ондан соң қазіргі заманда колхозшыларға йорталы беру зор проблема түгел. Екіншісі, емеш мен жерден айырылған. Урамда шыраған тарышларымны көрмей узам, бірге оқыған кішілеріне танамын. Боладыр. Қой шақларда менің өзім турында ойларға да уақытым жоқ. Министерствода ішлейді кәшті мен комедияларда түрәтлен атырған ішсіз кіші түгіл. Оңылап, сұмлап бешеткені суға бұтырмын. Abi дұрыс айты. Ару жаратырыш, смена тілішліп қайтты, yol еді. Әнекаш, алыштырабыз мәлі ішлеріне? Келер заман алышырлар. Қазірге ертерек. Менә шул тағын нинди жетерсізліктерім бар. Алдағыр, ай-ай-ай, шымасы кесің, ұйытып жібере яздың бұл. Нешлетесің әтей? Сиңа қарағанда көбірек оқыған. Оқыттым шул, анысы хақ. Миннен де әйбәтірек болсындар деп азапландым. Мұнда ұста сөйледің де сен абай кабинетіңда екінші түрлері. Өзіңнен түбән кішілер біле. Қатырайсың ма? Ауылдан келген бір абзына неше қой изладың? Әтіне де алай сөкмейлі. Сен менің білмеға шундайларын тыңлап отырып, әттегі қойты бәлектері шекелесің міне. Неше бәлегендей. Шул уақыттық есіңе бәріп әттім. Мен адап шықырдым. Ләкин Құдайға шүкір мен әлі сіңа бұйсырмаған. Болды! Тойдағыңыз! Қышқырма сені кәш. Ашуың шықса да қышқырма. Бит нашар бит ол, кішістіне қышқыру. Мына менің өзіме қышқырсалар кайф киті, құлдан іштіші. Исән нәшірге данытма. Сенің ішең шынды, сеңа зор кішеттіріп қарила. Әләкші болсам болар мінәтей, қатырақ айт. Абый ғәмсізлене башлаған. Жетер бала яқтығы! Қышқырма сен мен, қышқырма. Әлі дұрыс түгілмі? Гүйсәл япад айтасың, а? Бек көп біләтін! Отырыңыз дәштәгіз! Менде де темірдер бұлар жоқ. Қызма. Қызма мұна бетсің! Еттедім! Сен мұнда ойын ештіріп атасың. Ішің болмасаны бақшам, алмағаштарың орталарың. Мен неше кіштарға екенін өзім де бек шап білірмін. Хамет абай, керек мейінді бұзылма. Керек бір яққа! Нешісіз балалар? Әлі қысқырша баштадыңыз енді? Әнкел, әйт Гүзәлияға шықты. Нәрсе қатаған? Гүзәлия, кеттік. Нәрсе болды, Хамит? Жием. Бәлки, аңлатыбырақ айтырсың? Кетәбіз деймеш. Нәрсе тұрмашылмай. Әр вақыт yanımda үйретіп тұрған сіз ұлтағыз. Сенің арғаңда ма? Мен болмай кім болсын енді? Ей, Құдайым, бар екен көресілерім. Неше жылға бір ұшыраштылар. Шунда да кіші балалары кібік жиылшып отырып, шейлеш алмайлар. Бұжылман кей. Әйдеге кірейік. Ешті қылағың Ғарифулла. Ата бұла біл. Тур айтқан, туғанына ярамаған шошы бұладыр енді ол. Мен қызасы ұрынға ол тузына. Меннен кирілікні үйіп алған. Башқасы да әләккен болса еді. Нечек? Басылды мы Нирван? Яңа баштан башларға жинасың міне? Yok туған. Сен туладың дулауында. Ханиф та қайнап алды. Тек бетсіз әлі бір нәрсе де білмейсіз. Ханифны нешлетесің енді? Ашы, ішли, башқасын бұлдыр алмаға шараң yok. Сені де ішлеген жеріңді түзетірлер. Келді кетті характер білен аңды зор орында ішлеп болмайыл. Сөз жайындағына әйтуім, аңласағыз аңларсыз, іштен шыққанлар түгілсіз. Әні, бізнің нәсіліні хорлаушы ұтыра аңда. Шының үшін чақырдым мен сізні. Мен не? Нешлеген? Нәрсе болған, әтей? Өзі сөйлесін. Мен не сөйлем? Өзлеріңні яшырма. Неге яшырем? Менің не ғайыбым бар? Бар әлі ұлым, бар сен бақшада ойна, бар.
Ни ғайыбым бар имеш. Қарақ сен білдіңме, бұр! Кішінің шырпысына да тимеген Ахмад Иса нәсілінен қарақ келіп шыққан. Тоқтар әткей. Қызым әсәғін. Менде қарақ. Халил, әткей нәрсе сөйлейді. Мен қаян білем. Өзінен сұрағыз. Бәйленірлік нәрсе тапмағаш. Аныңша асқылат мүдірі болып ішләйін кішілер бүтінісі де ұрлаша. Бүтінісі де түгіл. Сөз сенің тұрда бара. Bir ılау қалай жібергәсің? Қайын алдың? Нұр Ахмет өзіне де қайтарып бұшатты, аңыр қайын алып бердің? Кибіттен мі? Я, неге тіліңні юттан? Тапқан сөз қарақ. Соң, өзің сұрап жібергенсің бет. Юнәтсің дегенсің, юнәттің, енді не жетмесің атағын. Алайса менің сөзім бітті. Өзіңіз гүна сөйләшіңіз. Бой олыда мен жүлер болып қалсам, бұтығыз бірден. Дейтмей шуны ғына айтам. Нұр Ахмет кетіріп бұшатқаш көзлерім ақайды. Майқа, Ғарифулла абзый, Халилің әрі Ахмету қыды өтіріп мақты. Неңа да тапты дейм. Тоқтал әтейт, ұрлып бәрілмей тұр. Шул қадар нәрсәні бір ренде документсыз. Халил, документлар бардыр бей? Мен бет мұнда сұтқа деп айтмадым, документ көтеріп керегі. Көтәрдірлер! Өзің сұтқа бген, малайын деп тұрмап ұтастап қойарман. Шылғына жетмеген еді тағыр. Тыңлап тұрам да әткей. Бұны іштеуіңіз. Нәрсе деп әлі сіз бүтініңізде Халилге қонақтығыз? Бар әлі керім, бар, үйге кір, бар. Кірді, кірмейме. Дешмей тұрғашсында теге. Сен нәрсе ауызын машарға көркіп ұтырасың. Біреуінің дәлі Халилін тұтқаны yok. Қортығыз қорт бола білмей, ешігіз еш бола білмей, ишік алды ортасында шар яралары, кішіден ұялығыз ешмасам. Әйттім мен сеңа, қойтып кетек дедім мі? Дедім. Сен әти, әне, үй деген болып, міне көрдің мейді қазір? Рахметің шушыдыр енді әткей. Езгілік түк яуызлық. Езгілік не яуызлық білән ішләмилер біздің нәсілді. Керек мейкен, керек не деген. Алушылар табылыр. Суд имеш. Суд. Берігізсің, судқа берігіз ұятығыз жетсе. Фәрдия, бар әліге кір, бар. Кір. Отырасың шында жібіт. Жалатта жібіт бағын. Барып шыққан су екенін кәш. Қатының мойныңа мініп атланған. Мені түшіріп, әлі өзіңіз атланмақшы боласызлар. Жетті базар ясамағыз. Базар ясысы қалмаған Хамит аби. Шын базар. Ата ұлын, ана қызын білмей. Жетті бе? Барығыз. Қорақ имеш. Қорақ болса суд бараның үшін. Закон бар. Қорақ болса қорадан қорату, арадан аратуа. Жетті сеңа. Тың қатыныңны, юғисы. Нәрсе юғисы? Нишләтірсің, ә? Не болды, келін, не болды? Бет шәп болды. Титім кетіртіп сен мені алда отыртасың, әмінді. Халил, тың қатыныңны. Өзіңні біл, ап деділер бетіндесің. Абай. Балалар. Әне. Әне. Фәрдия жилде? Сен екенсің. Неге үйге кірмейсің? Нешлейм анда? Бүтінісіне мені ғайып етесіз бет. Хәлі хамында нашар ма? Қазір біраз ярайсы. Халил аби қайда? Қойдыр кетті. Юқ үшін тауыз шығарасыз. Әйбәткіне жырлашып бәйрәм етіп отырасы орынға не жетмеген. Өзігіз тыныша білмейсіз де, аннан соң келінлер ғайыплы. Мен де енді жүлер, не қотышам? Көрелет әмісқыл еткеш түзіп тұрып болмеш ол. Халил абиға да түзулері ауырды. Зейін қарқаман, кішілеп тұтқан кіші юқ.
Sizgine әйбәт инде. Башкалар начар. Юнле кеше абысының йөреп ташлаган кызына өйләнәме? Җыен чыкмаган нигез сездән чыга инде. Син аңлый торган нәрсәләр түгел шул алар, җиңги. Аңлыйм, җаным. Сез аңгырага шутлагачта син әйтәсең инде, абыйгызны урлашырга мин кытырта дип. Нишләп мин аны кытыртыйм? Әдәм баласы андый эшләрне туганда ук белеп туа. Хәлилне дә берәүнең дә тотканы юк. Өстенә дә чыкмый. Хатыны эшләмим шул. Ни эшләп эшлим? Барсы да җитә. Тамагым тук, өстем бетем. Беләбез, син дә бик чисный гына булып яшәмисеңдер әле. Әткәй үзе дә әллә кем булып сөйләшкән була. Ул гына намыслы. Хәлил җибәргән акчаларны бер дә кире җибәргәне юк. Бик әйбәт әткенә кесәсенә салып куя. Әтиләрнең сездән акча алганнары юк. Җаным, әйттермә инде, я тагын кычкырышып китәрбез. Бүтәннәр начар, сез генә әйбәт. Бик әйбәт булды инде. Әнкәйне түшәккә йыктыгыз. Синең бик исең китте инде аңа. Исем китмәсә, телеграмны алуга кайтып җитмәгән булыр идем әле. Нигә? Кайтуыгыз бушка китмәгән ич. Нурахмәт абыйны күреп сөйләштегезме соң әле? Караны, җиңги. Теп башына утыртып калдыра күрмәсен. Уятсыз ук икәнсең. Менә шулай, җиңги кеше. Икәүләшеп уйлашыгыз. Югыйсә соңга калуыгыз мөмкин. Ә безнең әтинең ике сөйләшә торган гадәте юк. Нәрсә ди ул? Туктале. Киреп карап чыгыйм әле. Ярый. Булды, Нурахмәт абый. Син бар, кайт, ә мин киреп ятыйм. Әти күрсә тагын дулар. Арагыздан бер сине яратам, әнекәш. Валлаһи менә шушы басып торган урында җир йотсын әгәр менә. Син кешене кеше дип беләсең. Куып чыгарды мин көпе көндүз. Ярый, Нурахмәт абый, син бар, кайт инде. Бар, сый хөрмәтеңә бик зур рәхмәт. Исердем мин. Сибуха. Да, ауыр шул, брат, сиңа да. Ой, яшәүләре читен бу дөньяда. Башымны бүген битлегә илтеп тар идем. Уйш итеп кенә яшим. Көн-төн шабасың. Кадереңне белүче юк. Карале, хәйлкәш. Юкмы шунда синең яныңда берәр эш? Бүген үк китәрем. Миннән башка гына эшләсеннәр. Председатель каклый. Чыгарып ташларга җыена. Ярый, Нурахмәт абый, бар инде, бар, син кайт. Мин киреп ятам. Ә син мох бирмә. Какое ваше дело, дин? Әни кызганыч. Шул сине яшәгән жалко. Менә минем өчен жалко. Кит бүле. Үз күреп бирә. Әтиң картайтып бетерде аны. Яратмый ул мине. Туры әйткәнем өчен яратмый. Мин яшәп тормыйм. Кешенең йөзенә бәреп әйтәм. Менә сиңа да дөресен әйтәм. Әйбәт малай син. Ярый, кит инде, Нурахмәт абый, кит инде, кит. Сен беләсең, иш күрсәләр яхшы түгел. Бар. Китәм лекәш. Китәм. Бака. Иртәгә киреп чык. Баш сәтерлек калды. Юк, башка грамм да эчмим. Шу көннән алып үтерсәләр дә эчмим.
Yürek yamanını basarga kereglikер. Sen nime indi yeme. Qarali enikeş, sen rəncime yeme. Mine bulğan kadar sıcama. Hatime apam sana birdi. Kibit ceme. Bunun yanağından korkma. Korkma. Eretro, buri, yürütro. Vat durak kart. Qarali sinanı boşqa kilgen malını bite. Tamana boşatqaşta yüzü qara kiydi. Qarali. Halilni kaş. Nişlesesin indi halir sen ol qalayını. Qarali, Halilni kaş. Eğer bulay nitsek ime. Hoca tabarga bulamay. Tabası yok. Oğlu başını kışitip, ağzında süs tutalmışı dünya sastıp girme. Bar yolunda bul. Ne? Birden. Buldu. Bar. Aşmanma kilin. Min nerse. Tiyişlesin tüledim. Alğanın uzgiz qarağız. Sut mazar bulsa, min kurmedim, bilmedim, işitmedim. Gittiler bitinde sina. Alla işitmisin mi sina? Açılanıştan bulmasın enikeş. Dünyası şolay bara. Nice vaş şurtımda bulmaz uzigizdekiler. Baka. Şu şoklukta qınımasan, nerse bulğanın bilmeysin mi? Isıldama. Qos tügülsün, jibigen. Min sana nerse deydim. Koytup ketek dedim mi deydim. Avuru enini taşlap mı? Anda senden başka da yeterlik. Sinigine yuksınıp duralardı. Yuksınmasınlar. Min baribir gitmeyim. Min birovdan da kim tügül. Sen meni eti aldında, abı aldında mısqab ettin. Senin gibi ağzımını açıp durmam indi. Gitti. Kanımını kızdırma. Tüzüp durumum da. Uzunma. Oynaysın bar. Yarıma dur. Senin arkanda min bütünüsünü yoğaltıp, okuğumunu taşlap. Elektrip aldın da. Nerse? Min elektirdim mi niyeli seni? Uyatsız. Uzun bir общежитиядан çıkmış yattın. Bitken idi mine senden başka ucun buzavları. Manda koytkanda batır ayğanıymış. Eyde gideriz, eyde. Bar. Git. Halil'di motorum. Jülerlenme, bulayda buzulğansan. Buzulğanın jetken indi, eyde motor. Yaşaysa biz bar bek. Gitmeyim. Bar kır urıncay. İstir uy jetken. Koydan alıp jeyim. Ene, kişede plaşını yabınıp yıkladım. Eydedim, Halil'dim. Eyde gittik pristinge. Tünge yaravda oynırsın da eyde gittik, eyde. Bir jirge de gitmeyim. Gitmesen koytırsın Halil. Oşağın jirine sıyırda koyta. Halil'dim, jülerlenmedim. Eyde, bulayda harap bulasın bitindi. Bulan indi. Ne tağın şunda kodalıp gitmişsin? Tokta. Halil bu sen mi? Tokta. İsirdim mineti. Malay. Hatının kayasın. Gitti. Yoksa söylemeli tanga karşı kaya gitsin değil. Gitti. Halil. Nerse de? Halil, bana. Quvub jitele, артына quvub jit бар. Kerekmeyim. Allah akışım kerekmey. Halil, bak, ala çıkayım tip yatkıradısın, bak. Yok, min eni yanına kırar. Yok, kırmışsın. Şonda kıyafette eni yanına kırırlardı. Koyada ülgürgen degen ha. Nur Ahmet siladı mı seni?
Ашуланма инде, ярыйм әтәй. Біткән инде мин. Нигез ташың була алмыйм мин синең әтәй. Өметеңнез. Карак дидең бит син миңа. Миңа ул сүзне шиткә әйткәне юк иде, Гөлсиннән ишетәм әтәй. Эх, әтәй. Беренче тапкыр акча җибәргә уйладым мин сиңа, әтәй. Гадәтеңне белеп, курыктым. Эшне бетердем. Ай, белмисең шул син, әтәй, белмисең. Булай яшәп булмый бит, әтәй, җаным, бәгърем, булмый бит. Булмый шул, булмый. Булмаганын да беләсез. Әйдә, улым, йоклап алалы, үзем илтеп куймай. Улам деген тагын башымнан сыйба. Шамакайланма. Халим, кирәкме? Кычкырма. Әйдә, кычкырсын. Синең яраткан улың безне сүккәндә куртанланып утыра. Имеш ул акыл иясе. Имеш ул намус белән яши. Мин кем сиңа? Карак. Бүтәннәрнең рәхәт, аларның фәрештә кебек әтиләре, энеләре юк шул. Әхмәдиша нәселеннән түгел шул алар. Ишеттек инде, ишеттек. Ах, яң кидергеч бала булдың бит син, ә? Әсәти, барып чыкканмыни? Әйдә, тот әле, тот улым, әйдә, алачка таба. Яты бар икән әле. Акырын. Халим, мин озатып куясыңмы? Китәсең әле? Йоклый, аңа тынычлык кирәк. Бәлки калырсың. Шаярып торырга вакыт юк. Кичә дә йоклап булмады. Иртәгә иртән торырга кирәк. Әйдә затып куй. Нәрсә? Вакыт бушка узды дисеңме инде? Бушка узган вакытларны исәпләсәк, кайтсаң кайт инде син тизрәк. Жайсыз килеп чыкты. Дөнья бит, дөнья кызым. Бу малай ничек? Тик тор. Ул булса, килен үземә килеп әйтерсең. Ярыймы? Уялма киле. Менә бу суймагыр кайту белән туйыгызны уздырырбыз. Килерсең бит син безгә. Киленнәрне яратабыз без. Акыллы киленнәрне яратабыз. Башка кешеләргә һич кенә дә ошамаган синең әти. Булай булгач, минем әти генә түгел инде. Синеке дә. Сиңа җитә калды инде. Әйдә, затып куй. Затмый гына торсын әле. Әйдә әле бер үзең белән сугыйларынан әйләнеп кайтыйк. Әйдә. Иртүк китсәң өлгермәссеңме син? Юк әйткән. Миңа бүген үк кайтып җитәргә кирәк иде. Гүзәлия бирдә калып торыр. Ә мин ялкын әйләнеп чыгармын. Я, ничек? Ятып калды ди. Күңелсез килеп чыкты бит әле килен. Кай арада өлгергән диген. Өлгерәсез шул. Атагыз чакыртып чыраштырмаса, агай-инегезнең барын да белмисез. Балачагы түгел. Үз акыл үзендә. Җинаять эшләгән икән, җавабын да бирә белсен. Нишләргә уйлыйсың, Хәмит? Җинаять эшләүчеләргә бер генә юл. Ник аның өчен мин кызарга тиеш? Нигә үз исемеңне генә сөйлисең? Син генә түгел бит. Мәсьәләне алай гына хәл итү бик җиңел. Ныклабрак уйларга кирәк. Нишләргә кушасың сез миңа? Билгеле Никаш, ул бу була калса, таякның юан башы сиңа төшә. Килен дөрес әйтә. Тик син шауламый тор. Судка бирү җиңел. Аңар калса, сине судка бирергә җыймыйбыз бит. Син дә макталмадың бүген. Син ике нәрсәне бутамабый. Хәзер ыстарасың син улым. Дулап кайтып китәргә җыенганда, аны моны уйламаган идең. Судка имеш. Без аны синнән башка да беләбез. Син чакыртмадың. Син олы кеше, акыллырак киңәш бир. Суд дигәннән, миңа калса бүгенге хөкемнән дә зуррагы юк аның өчен. Бер юлга бәлки җитеп торыр. Анысы идеализм, Гүзәлия. Әйе, син идеализмны яратмыйсың.
Син кискен җитәргә яратасың. Чаптың, өстең. Бусы бик яхшы, бусы бик начар. Әгәр син ялгышасың икән, нигә бүтәннәр ялгышмаска тиеш? Мин ялгышканда син мине гафу итмисең. Ярый бар, соңга каласың. Туктагыз әле. Мин белеп китәргә тиеш. Әгәр дә бу турда мин әйтмәсәм, башкалар әйтәчәк. Скандал кубачак. Куркасың, а? Эш куркуда түгел, абый. Минем кайда эшләгәнемне беләсең. Кубасы булса кубар идеңде. Әтине көтеп тормаслар иде. Димәк, кубарлык итеп эшләнмәгән. Яткәй. Нәрсә? Ыштансыз йөргән чагыздан да рәхәтрәге булмаган икән. Ярый, бар, юлыңда бул. 1-2 көннән кайтырмын дисең бит. Ярый, яткәй, мин киттем. Аңлайтыгыз, китмичә торсын, мин ялкын әйләнеп чыгармын. Хуш үзәргә. Әнекәш, абыең белән саубуллашырга да оныттың, а? Ачуланма, бай, ярый, хуш. Айда, узатып куям. Рәхмәт инде, килен, сине борчып. Дөнья булгач борчылмыйча гына булмый дисез бит үзегез дә, әткәй. Ярый, әткәй, мин өйгә керим. Сез дә ял итегез. Ял юк инде ул, килен. Ял итәсе көннәр алда әле. Син нигә йокламыйсың, улым? Анда абый бит. Ул җылый. Җыласа аңа файда бул. А зачем ул җылый, бабай? Чалгыны сындырган бит. Колагым бұрдым. Көләсең миннән да, бабай. Көлмим ишлим инде, улым. Көлмим ишлим. Ә мин когда олы кешеләр җылый яратмыйм, бабай. Бүген үзең дә җыладың бит. Мин бит әле олы кеше түгел. Миңа бит обидно. Мин сине яратам бит, бабай. Рәхмәт, улым. Рәхмәт. Ә мин когда полный үсеп җиткәч тә сине яратырмын. Син миңа телеграмма бирерсең. Ә мин кайтырмын. Син әйтерсең. Алланың кашка такасы. Давай сөйлә, нәрсә эшләдең дип. Мин әйтермен. Отлично, бабай дип. Договорились? Договорились. Тик син ул вакытта минем белән татарча сөйләшерсең. Конечно. Ә юк. Ничек дип әйтергә әле, бабай? Яратырмын дисең бит инде, улым. Дөнья 70 төрлегә әйләндереп бетерер әле. Дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса. Шулай итә шул. Тик туган дөнья куласа булса да, аны әдәм балалары әйләндерә бит. Басмаслык итеп әйләндерергә кирәк. Ул чагында җылаучылар да булмас. Менә сезгә инде ышаныч. Тоткасы сезнең кулда. Кешеләргә балалар ни өчен кирәк? Ни өчен без аларны азапланып үстерәбез? Җан талаша укытабыз. Ни өчен? Җир йөзендә әйбәт нәсел калсын өчен. Минем балам миннән әйбәтрәк булсын. Миннән начар булып чыкса ничек була инде? Мин үлгәнче үлә бит ул. Әгәр дә син ис алырга уйласаң, нигез ташларын таза булсын. Мурып беткән таш өстенә ис алып булмый. Үй бүрәнәләре искергән чук, кышайып, җимерелеп төшә. Таза нигез ташы өстенә берничә мәртәбә ис алырга була. Менә мин дә әтиеңне, абыйларыңны шуның өчен ачуланам. Алар нык таза булсалар, безнең нәселнең гомере озын булачак. Аңладыңмы? Аңладым. Аңласаң әйт инде. Ныкмы минем нигез ташларым? Син әллә ничек сөйлисең бит, бабай? Буең озын булса да, акылың яшь шул әле. Ярый диген, өсләренә үскән мүкләрен кыргалый торсаң, шактый ат чыдарлар диген.
Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Туфан Миңнуллинның «Нигез ташлары» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Гарифулла, Газиз Гыйматов, Гөлҗиһан, Роза Ибраһимова, Хәниф, Гата Нуруллин, Хәмид, Нури Сафин, Хәлил, Әнәс Галиуллин, Хәлим, Хәлил Мәхмүтов, Гүзәлия, Сания Исмәгыйлова, Сәрия, Исламия Мәхмүтова, Фәрдия, Кәримә Нуруллина, Флорид, Земфира Дасаева, Нури Әхмәт, Фәридун Юнусов. Әсәрне сәхнәгә Рауил Тумашев куйган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.